Рөхсәт итегез сезне бүгенге бәйрәм белән котларга. Бүген барыбызда беләбез, язучылар көне безнең бәйрәм. Барыбызга да уңышлар, сәламәтлек теләргә, иҗат уңышлар белән яшәргә язсын. Менә ниһаять biz көтеп алган 19-нчы съездда килеп җитте. Гәрчә инде ул моннан 10 ай элек булырга тиеш булса да, безнең барыбызда белгәнебезчә, шушы вирус аурулар аркасында кичектерелеп килгән шушы җыеныбыз 3 мартка язучылар бәйрәменә туры килүе үзе бер шатлык. Бүгенге безнең шушы уртак эшебезне уртаклашыр өчен Татарстан Республикасы президенты аппараты җитәкчесе Сафаров Әсгат Әхмәтулы, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, президентның культурны үстерү комитеты рәисе Марат Отовлы биредә, Татарстан Республикасы Мәдәният министры үзебезнең Аюпова Ирада Хафиз Жан кызы биредә. Һәм инде без кулга кул тотынып эшли торган Татмедиа Республика матбугат һәм массакүләм коммуникациялар агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәйкәләй була Сәлим Гәрәев. Хөрмәтле туганнар, барыбыз да беләбез. Бездә генә түгел, бүтән шарында эпидемия бара. Шуңа карамастан без инде рөхсәт белән үзегез беләсез, күпләп җыелу мөмкинчелеге юк. Шуңа күрә безнең 19-нчы корылтай бүген эш площадкада эшләячәк. Эш площадкада эшләсә дә ул бер сулыш белән эшли. Ни өчен дигәндә, безнең экраннарда тавыш бирүләрдә, шул вакытта безнең докладларны тыңларга, бөтен эшне бергә берләштереп барырга мөмкинчелегебез бар. Һәм инде шунысы да әйтәсем килә, тирә-якта яшәгән, киләмий калган Мәскәү бүтән җирләрдәге язучылар да онлайн режим белән безнең белән эшли алалар. Бу безнең белән тормый, моны дөресен әйткәндә, надзор безгә шулай куя, без аны боза алмыйбыз. Бүгенге 19-нчы съездның кворумы бар. 231 язучыбыз бүген мандат алды. Һәм шунысын әйтеп китәсем килә, безгә хәзер мотор гына эшебезне алып барыр өчен президиумга вакилләр куярга кирәк. Оештыру комитеты түбәндәге иптәшләрне безгә тәкъдим итте. Татарстан Республикасы президенты аппараты җитәкчесе Сафаров Әсгат Әхмәтулы, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Әхмәтов Марат Отовлы, Татарстан Республикасы Мәдәният министры Аюпова Ирада Хафиз Жан кызы, Татарстан Республикасының халык шагыйре Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиялары лауреаты Валиев Разил Исмәгыйль, Россия Федерациясының атказылган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның халык язучысы Тукай премиясе лауреаты Родионов Григорий Васильевич, безнең шагыйрь Гәрәй Рәхим, Татарстан Республикасының халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Мансуров Зиннур Мөҗип улы һәм шагыйрь, поэт Татарстана, член Союза писателей Измайлова Иватная Ольга Георгиевна. Пожалуйста, урыннарыгызны алсагыз иде. Рәхим итегез. Фәйзуллин татар кавитегез. Татарстан Республикасы халык шагыйре Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Фәйзуллин Аравил ага Абдрахман улы, рәхим итегез. Хәзер инде бүгенге безнең съездыбызны, корылтайыбызны алып бару өчен сүз
Татарстан Республикасының халық шағиры Абдулла Тукай исеміндегі дәулет премиясы лауреаты Мансуров Зиннур Мишип ұлына сөз берілді. Рахмет етіңіз. Шақырылған қонақтар, біздің татар халқында әдебиет, әдеп деген сөзден жасалған. Шыннан да біз әдеп сағында тұрушылар болып шығамыз. Біз әдеп сағында ғана түгел, біз иман сағында, тіліміз сағында, әдебиетіміз сағында, милләтіміз сағында тұрушылар. Шыннан да қалам изгі, қалам бүйік, қалам дәрежелі деген сөздер де бар. Бұл шыннан да шулай. Міне шоңа көре біз бүгінгі құрылтайымызны нақ міне қалам юғарлығында керекмеген ығызғыларға батмайша, бір-бірімізді ренжітмейше, дұрфа сөздер айтмайша өткерсек еді. Hem biz bik de istelikli tarihi binada oturarız. Ötken asır başında bir de Новый klub urnaşkan bula. Hem 1910 yılının noyabrında başkur dramaturg Галиаскар Камалның ижад кешесі өткерді. Мына шушы кешеде біздің бейік шағирыбыз Ғабдулла Тукай да қатнаша. Мына шушы бинада ол ана тігіндерек отырған. Hem бұл кешеде ол яшасын татар әдебиеті дип әйткен, hem аңа тамашашылар да бірден рәвіште қошылған. Менің әйтесім келе, біз шушы бейік тұқайларымызға, біз мәшһүр елгерлерімізге лайық болып қалсақ еді. Hem біздің бүгінгі съездіміз нәпіне қалам әхлілері, yazушылар форматында өтсе еді. Қазір бізге съезді алып бару үшін идара органдарын сөйлерге керек. Олар өзіңіз білгеніңізше мандат комиссиясын, санау комиссиясы, секретариатны сөйлеуден ғибарат. Біздің әлметтегі һәм Шалыдағы мәйданда да бұл комиссиялар сөйланырға тиіс. Әлмет білен Шалыда комиссияларға 3 кіші тәқдим етілер. Бір секретарь, бір алып барушы һәм 3 кішіден тұрған президиум тәқдим етілер. Әлмет білен Шалы иқтибарға тұтсақ дейі. Һәм біз ең бірінші етіп секретариатны сөйлерге тиіспіз. Секретариатқа түбәндегі біздің yazушыларымыз тәқдим етілер. Файруза Муслимова, Рифа Рахман һәм Йылдыз Шәрәпова. Тауышқа қоям, секретариатқа нашушы кішілер тәқдим етілер. Тауышқа қоям, кім-де кім Файруза Муслимова, Рифа Рахман һәм Йылдыз Шәрәпова секретариатқа өтсінлер дейлер, шол кішілер қоларын көтерелер. Мандатларын көтерелер, әйе. Рахмет. Шөрігіз, қаршылар көрмей. Һәм бізге мандат комиссиясын сөйлерге керек. Мандат комиссиясы ол біздің делегатларының уақалеттіліктерін тексеретірген комиссия. Ол съезда қатнашушыларының түгел сонын білерге тиіс. Мандатның дұрыслығын тексерге тиіс. Һәм делегаттар турында керек сұрақта мәғлумат беруге тиіс. Мандат комиссиясына мына түбәндегі кандидатлар тәқдим етілер. Хатип Миңнағұлов, Лев Толстой исеміндегі филология һәм мәдәният
Мәдениет ара bağlanışlar институтының Татар әдәбияты кафедрасы профессоры, Зиннур Хөснияр сәхнә журналының баш редакторы, yazушы, драматург, Рүстәм Ғалиуллин, yazушы, Қазан утлары журналының баш редакторы. Кем мандат комиссиясы составына шушы санап өтелген кандидатлар үтсен дилер, шул кішілер мандатларын көтерелер. Рахим етіңіз, паршылар көрінмей. Демек, мандат комиссиясы сіздің үшін іш башланды. Мұнда екі аққа бөлініп отырсаңыз еді, мұнда қойбір санау кішілері де болырам киналды. Әм біздің ширатта санау комиссиясын сөйлеп өту. Санау комиссиясына 7 кіші тақдим етілі. 7. Кім санау комиссиясына 7 кіші өтсін дейлер, сол кішілер мандатларын көтерселер деді. Рахмет. Қазір кімлеріне тақдим етеміз санау комиссиясына? Бұл Ашықмағыз мұнда yazып барады. Тақдим исемлікні шушының білән шектенерге дейлер, кім тақдим етулеріне шушының білән шектенерге де шул кісілер мұнатлары көтәксінлер еді. Рахмет. Біз 7 кішіден сөйлерға дейіршемеға 7 кіші. Сіздің хакімге 7 кіші тақдим етілі. Әлфия Ғалимуллина, Нәбира Ғиматкинова, Радиф Сағади, Рифат Джамал, Вақиф Нуриев, Хавир Ибрахим, Ғауғар Хасанова. Кім санау комиссиясына түбәнді аталып кеткен кішілер өтсін дейлер, шул кішілер мандатларын көтерелер. Рахмет, түшіріңіз. Патшылар, мандат комиссиясы ағзалары сонағыз әлі, патшылар. Бірау көрінемді. Бір қарша әйет. Демек, көпшілік тауыш білән Әлфия Ғалимуллина, Нәбира Ғиматкинова, Вақиф Нуриев, Рифат Джамал, Хавир Ибрахим, Ғауғар Хасанова санау комиссиясына тақдим етілді. Мына шушы кішілер өздерінің рәйіслерін білгілер. Һәм мен шанам біздің Шаулыдағы һәм Әлмәттәге майданшықта да санау комиссиясы расланғандыр деп. Санау комиссиясына іш бек көп болашақ, бізге оператив шарға керек, һәм бик тә ғәділ болырға керек.
Қазір алдағы мәселеге көшеміз. Ол но сіздің кісіден аттап болмай бітейін, да? Яра, біз енді хал еттік бұл мәселені. Алға таба барамыз. Алға таба барамыз жаңаға алға таба барамыз. Бізге күн тәртібін расларға керек. Мына түбендегі күн тәртібі тақдим етілі, повестка дня, отчет председателя Союза писателей Республики Татарстан о проделанной работе вперед между двумя съездами, отчет ревизионной комиссии, выборы нового председателя Союза писателей Республики Татарстан, выборы нового правления, выборы членов ревизионной комиссии, секционные доклады, это жанрларные докладlar, обсуждение докладов и принятие резолюции съезда. Эгер де башка тәкъдимләр булмаса, монда инде бөтен съездның бөтен мәсьәләләре кылышланган, башка тәкъдимләр булмаса, менә шушы көн тәртибен раслыйбыз. Кем шушы санап үтелгән көн тәртибен раслыйбыз, менә шул кешеләр мадатларын китерәләр. Рәхмәт итегез. Сөрегез каршылар юк. Һәм безгә бер каршы мандат комиссия әгъзалары, санау комиссиясе әгъзалары санап барыгыз. Ике катысы бер санап. Хәзер безгә сөйләүләр, әле сөйләүләргә нобит bir karşı, köpçülük doğuş bilen İşte tertibini alıp bakmışsınız, sizlik bakıyorsunuz yani. Yeni bir işe doğuş koymadınız. O sizin açarda mümkün mü tügül mü? Bunu vakaletleri var mı yok mu? Ne kvorum var. Doktor, kvorum var. Biz sonlarından dersen gelip yapmamız sadece. Reçiden. Benim yalnızlıktır. Bugünkü kurultay, 9. kurultayda işten 2 tovuş degen emir var. 230 abza bizden katnaşayken bizden kvorum var degen söz. Şulay bu kaçtan bir mana tovuşka koyam. Bugünkü kurultayını açıp jiberge biz jiberele bizden tovuş veriyoruz. Ağa buldu. Yok, siz bizde düzelttiniz. Rahmet Necibe Hanım, bu benim yalgışlık bulgandır. Gafutine. Karşılar var mı? Protokolda Türkiye'yiz. Karşılar yok. Hazır bizge reglament kabul ettiren gerek. Түбәндәге регламент тәкъдим ителә. Отчетный доклад председателя Союза писателей 20 минут. Отчет ревизионной комиссии 5 минут. Секционные доклады, жанрлар бойынша докладлар 10 минут, 10 минут. Обсуждение докладов 3 минуты. Кем мына шушы тәкъдим ителгән регламентны кабул итәбез, шул делегатлар мандатларын китерәләр. Рахмәт. Төшерегез. Каршылар? Юк. Каршылар юк. Рахмәт. Кадерле делегатлар, безнең 2 съезд арасында, ягъни 2016 елдан алып, менә бүгенге көнгә кадәр безнең арабыздан бик күп күренекле язучыларыбыз китеп барды. Аларның санын хәтта әйтергә дә бик куркыныч. 2 съезд арасында biz 46 yazışımızını yoğalttık. Hem bigirek de ötken yıl bizden bir köp yazışlarımız aramızdan
етіп барды. Мына шушы екі құрылтай арасында мәрхум болған әдипләріміздің исем фамилиялары, коды красылары біздің экранларда қазір пайда болып, әйда біз шушы мәрхум әдипләріміздің істелеген бір минуттан тұрып, іштен генә дұға оқып, еске алайық. Мына біз өзара сөйлескенде, ақастырескенде, біздің язушылар бек көп деп зарланабыз. Хәтта қойса көпсінәбіз де, әміне мәңгілікке кетіп барған әдипләріне еске алғанда, біз мұндай көпсінулерден үстін болырға тиіс. Қолына қалам алған адам баласын бір қашанда көпсінмеске керек. Бұл бетінде өзінің ғазиз халқына қызмет етерге алына қалам білен. Шоңа күрі мына бұл санап өтілген біздің қалам ақылларының орынлары жәннетте болсын. Амин. Қазір сөз Татарстан Республикасы президенті аппараты жетекшісі Асхат Ахматұлы Сафаровқа беріледі. Құрметті құрылтайда қатысушылар, президиум, Татарстан Республикасы президенті Миниханов Рустам Нұрғалиұлы менің құрылтайда қатысушылар ісіміне өзінің сәлемін еткілігі кекледі. Бұл республикамыздың екі дәулет тілінде, татар һәм орыс тілінде әзірленді. Құрылтайда қатысушылардың ғұмуми милли составын есепке алып, сіздің игътибарыңызға рус тілінде текстін жеткіземін. Президент Республики Татарстан Рустам Ильич Миниханов мне поручил озвучить свое приветствие в адрес участников 19-го съезда Союза писателей Республики. Оно подготовлено на двух языках. С учетом национального состава участников форума прошу довести до вашего внимания текст на русском языке. Уважаемые участники съезда, сердечно приветствую значимого для общественности Республики творческого форума 19-го съезда Союза писателей Татарстана. Литература для нашего народа всегда имела особый сакральный смысл, являлась живым источником нравственной чистоты, служила высоким образцом культуры, духовности и эстетического вкуса. В веках просияли имена Булгали, Мухаммадьяра, Гаврила Державина, Абдрахмана Утасымяни, Абдуллы Тукая, Мусы Джалиля. Золотой фонд национальной татарской и российской литературы вошли в произведения многих наших современников. Амирхана Елики, Мухаммеда Магдеева, Яза Гелязова, Туфана Минулина, Василия Аксенова, Равиля Файзулина, Табиры Гамаддиновой, Арая Рахима, Рабита Батулы, Рената Хариса и многих других. Отрадно, что Союз писателей Татарстана постсоветский период развития сохранил и значительно приумножил свой творческий потенциал, став одной из самых представительных общественных писательских организаций России. Республика всегда уделяла и впредь намерена обращать приоритетное внимание вопросам поддержки литературного творчества
развитию материально-технической базы деятельности крупнейшей творческой организации. Этому также будет способствовать и мероприятия в рамках Года родных языков и народного единства. Как точно подметил великий писатель Максим Горький, чьи жизнь и творчество тесно связаны с родной Казанью, литература – дело глубоко ответственное и не требует кокетства дарований. Желаю вам, дорогие друзья, всегда руководствоваться этим мудрым наблюдением, радуя татарстанцев и наших соотечественников яркими высокохудожественными произведениями. Искренне надеюсь, что принятые на сегодняшнем съезде решения дадут существенный импульс развитию всей многонациональной литературы нашей республики. От всей души желаю 19-му съезду Союза писателей Татарстана, всем нашим прозаикам, публицистам, поэтам новых творческих успехов и читательского признания. Счастья вам, мира, добра и благополучия. Құрылтайда қабыл етілген қарарлар көпмилләтті республикабыз әдебиеті үшін бірқатлы тәрбиеш берер деп ышанып қалам. Татарстан Yazıcılar Бірлігінің 19-ші құрылтайына оңышылар, барлық қалам әхілдеріне яңа ижади қозғалышлар, бәхет, сәламәтлік, игілік һәм именлік тілеп. Татарстан Республика Президенті Рустам Ибраевич Миңнеханов. Қазір меня Татарстан Давлет Бирактарин Тапшар Ирсатигес, разрешите мне по поручению президента Республики Татарстан вручить государственную награду республики. Татарстан Республикасы президенті указы негізінде татар әдебиетін үстіруге mühim өлеш кертуі һәм күп еллык нәтижелі ижади эшчәнлеге өчен Татарстан Республикасы алдындагы казанышлар өчен ордены медале белән язучы Татарстан Республикасы Язучылар берлеге иҗтимагый оешмасы рәисе киңәшчесе Хәсәнов Әнәс Хәсән улы бүләкләнә. Татарстан Республикасы президенті указы негізінде күп еллык нәтижелі ижади эшчәнлеге 1941-45 еллар Бөек Ватан сугышында катнашучыларның һәм тыл хезмәтчеләренең исемнәрен мәңгеләштерүгә зур өлеш кертү өчен Татарстан Республикасы алдындагы казанышлар өчен ордены медале белән язучы Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы Мустафин Шаһинур Сафа улы бүләкләнде. Дәүләт бүләге улы Мустафин Рушанга тапшырыла. Указом президента Республики Татарстан за многолетнюю плодотворную творческую деятельность и большой вклад в развитие культуры и искусства медалью Республики Татарстан за доблестный труд награждается писатель, член общественной организации Союз писателей Республики Татарстан Юзеев Салават Ильдарович. Татарстан Республикасы президенті указы негізінде Татарстан Республикасының мәдәни рухи мирасын саклауга һәм баетуга зур өлеш кертүләре өчен Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел медале белән бүләкләнәләр. Язучы Татарстан Республикасы Язучылар берлеге җәмәгать оешмасы әгъзасы Мансуров Зиннур Мөҗиб улы. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге җәмәгать оешмасы рәисе Сәлихов Данил Хәбибрахман улы. Татарстан Республикасы президенті указы негізінде татар әдебиетін үстіруге зур
өлеш көрдүгү һәм нәтижелі хезмәте өчен Татарстан Республикасының ат казанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исем бирелде. Язучы Татарстан Республикасы Язучылар берлеге җәмәгать оешмасы әгъзасы Татмедиа акционер җәмгыятенең Казан утлары журналы редакциясе филиалы мөхәррире Фәтхетдинова Фируза Ислам кызына. Татарстан Республикасының Татарстан китап нәшрияты дәүләт китап предприятиесе баш мөхәррире, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге иҗтимагый оешмасы әгъзасы Шәйхов Ленар Миңнемәхи улына. Указом президента Республики Татарстан за большой вклад в развитие традиционной культуры и многолетний плодотворный труд почетное звание «Заслуженный деятель искусств Республики Татарстан» присвоено научному сотруднику сектора этнографии научно-исследовательского отдела государственного бюджетного учреждения Республиканский центр развития традиционной культуры Яхиной Наиле Магрубовне. Татарстан Республикасы президенті указы негізінде мәдениетті өсіруге зор өлеш көрсету үшін Татарстан Республикасының атқазанған мәдениет хезмәткәре деген мақтаулы исем язучы Татарстан Республикасы Язучылар берлеге җәмәгать оешмасы әгъзасы Фәләхов Амур Нур улына бирелә. Большой вклад в развитие культуры и многолетнюю плодотворную работу благодарность министру культуры Российской Федерации, объявленному писателю, члену Татарстанского отделения Общероссийской общественной организации «Союз российских писателей» Хамидуллиной Вере Петровне. Рахмет, біздің язушыларымыздың қызметін шулай зорлағандары үшін Татарстан Республикасы президенті Рустам Нұрғали ұлы Миннихановқа һәм шәхсән Асхат Ахметов сізге бек зор рахмет. Қазір сөзіне давам еттіреміз. Сөз екі құрылтай арасындағы ішчәнлеккә хисап ясау үшін Татарстан Язучылар берлеге рәисе Данил Хабибрахманұлы Салиховқа берілі. Регламент бойынша 20 минут. Бүйік рус язучысы Максим Горький китапны яратығыз. Ол білім шешмәсі деген. Китап кішіні білім, фән дүниясына алып кіруші, дүнияға қараш нормалаштыруші, һәм кешеләрне рухи, әхлаки, эстетик тәрбияләүче иң көчле инструмент ул. Татар китабы бар. Һәм бу безнең иң зур горурлыгыбыз. Әдәби китап сүз сәнгате мисалы. Димәк, язучы сүз сәнгате остасы. Бүген халкыбызның китапка мөнәсәбәте нинди? Язучыларыбыз сүзе аңа барып җитәме? Кеше йөрәгенә аңына барып җитәрлек сүз әйтә алабызмы? Халык тормышында әдәби китап нинди роль уйный? Радио, телевидение, интернет кулаш җәйгән шартларда
kitapның әһәмияте кимеме? Бу сорауларга бер генә сүз белән җавап бирү мөмкин түгел әлбәттә. Әдәби әсәрләребез тормышны белеп, аны мөмкин булганча тәңгәл чагылдырса, әсәр тирән эчтәлекле фәлсәфи һәм формасы белән җитлеккән, матур телле булса, ул һичшиксез укучысын таба. Ләкин безнең көннәрдә китап нәшер итү, аларны сату кыйнлашкан, тиражлар кимегән, әдәби әсәрләргә газета журналларда урын кыскарган чор икәнлегендә искәртми китеп булмый. Дәүләт нәшриятләренә көндәш булып, шәхси нәшриятләр барлыкка килде. Акчасы булган һәркем теләсә нинди китап бастырырга мөмкин. Бу әлбәттә инде әсәрләрнең сифатына тискәре йогынты ясамый калмый. Бүген Татарстан Язучылар берлегендә 326 каләм остасы әгъза булып тора. Туктаусыз иҗатта булган язучыларыбыз күп. 18-нче һәм 19-нче кырылтайлар арасында әдәби процесс күзгә күренеп киңәйде. Активлашты. Бу активлыкка Бөек Ватан сугышының 75 еллыгы, ТСРның 100 еллыгы, Татарстан Язучылары берлегенең 85 еллыгы да зур этәргеч булды. Казан утлары журналы иң яхшы әдәби очеркка Татарстан тарих шәхес дигән зур конкурс уздырды. Без еш кына дөньяга киң күләмдә чыгарлык әсәрләр күренми дип зарланабыз. Алар бар. Роза Туфыйтулланың язмыш шигъри романы Төркиядә басылып югары бәя алды. Аяз Гыйләҗевнең заманында тиешле бәя алмаган ягыз бер дога романы мажар телендә дөнья күрде. Конкурентными государственными издательствами стали частные издательства. Сегодня каждый, кто имеет деньги, получил возможность напечатать любую книгу. Это, конечно, не могло не сказываться на качестве произведений. Төркиядә каләмдәшебез Зиннур Мансуров Төрксой һәм Европа язучылары берлеге тарафыннан Төрки әдәбиятларының 2018 ел кешесе дип игълан ителде. Аның узак еллар төзелгән оригинал стильле Габдулла Тукай кодексы китабы тәрҗемә көтә. Ленар Шайх халыклар арасындагы тынычлык, дуслык, аңлашуны ныгытуга багышланган иң яхшы әсәрләр өчен бирелә торган Дөнья генераллары тынычлык өчен халыкара берләшмәсенең тынычлык күгәрчене медалена лаек булды. Айдар Халим Александр Невский исемендәге бөтен Россия тарихи әдәби премиясе дипломы белән бүләкләнде. Ренат Харис Россия язучылар берлеге һәм Беск хәбәрләре басмасының Василий Шукчин медале белән Венера Якупова Халыкара гуманитар академия һәм Дөнья мәдәнияте ЮНЕСКО институты медале белән бүләкләнде. 4 ел эчендә Мәдинә Маликова, Розалина Шагиева, Камил Кәримов, Тәлгат Галиуллин, Лерон Хамидуллин Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына, Клара Булатова, Ркай Зайдулла, Зөлфат Хаким Татарстанның халык язучысы исеменә лаек булдылар. Ике корылтай арасында төрле дәрәҗәле бүләкләргә, мактаулы исемләргә лаек булган каләмдәшләребез гаять күп. Аларны тагын бер тапкыр шәм күңелдән котлыйм һәм иҗатларының тукталмавына, тирән эчтәлекле, югары зауыклы әсәрләр иҗат итүен дәвам итәчәкләренә ышанам. Язучылар берлеге идарәсе иҗтимагый тормышның кискен бурычларын, шунда әдәбият пропагандасын мөмкин кадәр киңәйтү юлларын кайгыртты дияргә мөмкин. Китап укучылар белән лентәләр, аларның географиясы күзгә күренеп киңәйде. Каләмдәшләребез актив катнашкан йөзләрчә әдәби музыкаль кичәләр, очрашулар, конференциялар, олимпиадалар, әдәби марафоннар, бәйгеләр, түгәрәк өстәлләр, конкурслар, бәхәс клублары, әдәби митинглар, әдәби ишегаллары, салоннар, хәйрия ярминкалары, әдәби суд, айрым шәхесләргә бәйле укулар, яңа китаплар тәкъдим итү, Бөек Тукайыбызның туган көндә шигырь бәйрәме,
Пушкин исеміне бейлі рус тілі күндері интернет шілтерлерінде ұзған флешмоблар, бұлар барысы да yazушылар, шағирлер, оқушылар қатнашында юғары қамелде ұзған шаралар. 2020 жылдан тағын бір мотор шараға негіз салынды. Yazушы Марат Амирханов башлангычы белән хөкүмәтебез ярдәме белән Әл-Мәрҗани Җәмигъ мәчетендә Габдулла Тукайның әнисе Мәмдүдә Абыстай рухына Коръән укылды. Бөек шагыйрьнең әнисе турында истәкләргә дуга укулан бергә үрелеп барган әлеге очрашуда күренекле язучылар, артистлар, җәмәгать эшлекләре катнашты. Бүген язучыларның мәктәпләрдә дәрес бирүе, иҗади укулар оештыруы киң җәелә. Вперед между двумя съездами многими были присуждены почетные звания. Еще раз сердечно поздравляю собратьев по перу и надеюсь, что они не остановятся достигнутым и продолжать создавать произведения высоком и художественном уровне. Дәүләт җитәкчеләре ярдәме белән республика районнарында мәдәният йортлары, клублар төзү һәм яңарту язучылар өчен укучылар белән очрашу мөмкинлеген тагын да арттырды. 2017 елда Тукай Коломда һөнәри осталыкларын арттыру курсларына укырга килгән республика китапханәчеләре белән очрашу узды. Анда интернет заманында укучыларның китап белән кызыксынуын яхшырту, китапхана фондларын байыту, авыл, шәһәр китапханәләрен мәдәни ушакка әйләндерү юллары хакында актив фикер алыштылар. Бөек шагыйребез Габдулла Тукай туган көн республикабызда ел сайын тантаналы әдәби бәйрәм буларак уза. Шигърият бәйрәмнәре, конкурслар, шигъри митинглар, искә алу кичәләре, шагыйрь исемен йөрткән урам бәйрәмнәре, Тукай һәйкәленә каберенә чәчәкләр салу кебек чараларда республикабыз җитәкчелеге, язучылар, сәнгать осталары, дин әһелләре белән бергә Чуваш, Карачай, Башкортстан, Балкар, Удмурт, Марий республикасыннан һәм башка күп төбәкләрдән килгән каләмдәшләребез дә катнашу инде традициягә керде. Быел пандемия куркынычы сәбәпле шигырь бәйрәме онлайн форматта интернет флешмоб буларак узды. Бу бәйрәмнең географиясын тагын да киңәйтте. Бәйрәм флешмобына Төркия, Азәрбайҗан, Кыргызстан әдипләре дә кушылды. Республикабызның тагын бер әдәби-мәдәни үзәгенә әүләп килүче лаек шәһәре, бөек рус язучысы, тамыры белән татардан чыккан күренекле дәүләт эшлеклесе Гавриил Романович Державин исеме белән бәйле. Бу шәһәрдә язучыга һәйкәл ачылды. Биредә әдәби бәйрәмнәр уза. Державин премиясе лауреатлары, язучылар исемендәге конкурслар, җиңүчеләрнең исемнәре игълан ителә. Татарстан язучылары һәм илебезнең төрле төбәкләреннән килгән каләм ияләре катнашында фестивальләр үткәрелә. 18-19 кырылтайлар арасы юбилейларга бай булды. Башкалабыз Казанда, республика шәһәрләрендә һәм районнарында күренешле шәхесләрнең туган җирләрендә Дәтмәннең, Риза Фәхретдиннең туына 160, Галескар Камал, Ваяз Исхакның туына 140, Фатих Амирган, Галимҗан Ибрагимов, Кәрим Тинчуринның туына 130, Мирхайдар Фәйзинең туына 125, Фәтхи Бурнашның туына 120, Әмирхан Миники, Ибрагим Гази, Фатих Хисни, Мирсей Әмир, Фатих Кәримнең туына 110, Әхмәт Юныс, Хайвахид, Әнвәр Давыдовның туына 100, Ибрагим Садағовның туына 105, Мөхәммәд Мәһлиев, Сажида Сөләйманова, Миргазиян Юныс, Нәби Дәүлинең туына 90 ел тулуга багышланган тантаналы кичәләр үткәрелде. Гәрәй Рәхим, Разил Вәлиев, Роберт Миңнуллин, Роберт Патулла, Нурислам Хасанов, Хәнәфи Бәдеги, Рөстәм Кутай, Зөлфәт, Мөдәррис Әгъләм, Марсел Галиев, Нәҗибә Сафина, Фәнзәмәл Баттал һәм шулай ук мин фәкыйрьнең һәм башка бик күп каләмдәшләребезнең туган көннәренә багышланган чаралар безнең республикабызда гөрләп үтте. Город Лайши, ставший еще один литературно-культурным центром нашей республики, связан с именем великого русского писателя,
видного государственного деятеля Гавриила Романовича Державина. В этом городе писателю открыт памятник. Здесь проходят литературные праздники. Объявляются имена лауреатов премии Державина, победителей конкурса имени писателя. Проводятся фестивали с участием татарстанских писателей и писателей из разных регионов страны. Тукай клубында узган Түбән Кама шәһәренең Кама таңнары әдәби берләшмәсе оешуга 50 ел тулуга багышланган юбилей кичәсе дә матур тәэсир калдырды. Таисның 100 еллык юбилейна һәм Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгы оешуга 100 ел тулуга багышланган конкурска тукталып китәсем килә. Сәламәтлек сагында торучыларның киеренке хезмәтенә әдәбиятчылар игътибарын арттыру, алар белән даими хезмәттәшлек итү максаты белән Татмедиа агентлыгы һәм Казан утлары журналы министрлык белән берлектә иң яхшы повестька һәм хикәягә шифалы куллар дип аталган ачык конкурс игълан иткән иде. Аңа 16 повесть, 70-тән артык хикәя, мәктәп укучыларының 50-дән артык шигыре килде. Бәйгедә Төркия, Башкортстан, Чувашия республикаларынан, Пермь, Оренбург өлкәләреннән дә каләм осталары катнашты. Шундый ук бәйгеләр исәбенә авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы белән берлектә үткән конкурсны да әйтми китә алмыйм. Бу конкурс безнең арамызда утырган Марат Гыттов иптәшебезнең тәкъдиме белән башланып киткән иде. Җәмәгать аңа рәхмәт әйтеп, алкышлар бүләк итегән. Ике корылтай арасында оештырылган фәнни-гамәли конференцияларда мондый кимәлдәге чараларның безнең эшчәнлектә зур әһәмияткә ия булуын исбатлады. Тематик күпкырлыгы ягыннан зур игътибар җәлеп иткән Фатих Әмирхан тормышы, иҗаты һәм лирикасы, Гаяз Исхакый һәм 20-нче гасыр башында татар милли яңгырашы, Шиһабетдин Мәрҗәнинең 200 еллыгы уңаеннан милли тормыш һәм дин, Шарык һәм гарәп традициялары контекстында Шыңгыз Айтматов иҗаты, Лев Толстой иҗат юлының чыганаклары һәм шырлары дигән конференциялар олы галимнәр, студентлар, каләмдәшләребез катнашында үтте. Галим язучыларыбыз Уфада узган тугандаш халыклар әдәбиятларында традициялар саклау, Астанада җәмгыятьнең рухи тормышында язучыларның тәэсире конференциялары күренекле галимнәребез Фатих Миңнугулов, Фат Алимуллин, Тәлгат Галиуллин, Әлфәт Закирҗанов, Фәүзия Бәйрәмовалар актив катнашты. Рәхмәт аларга. Галимҗан Ибрагимов исемендәге Тел әдәбият сәнгать институты, Татар балалар әдәбияты, традициялар һәм заманчалык дигән темага утырылган фәнни-гамәли конференцияга аерым тукталды. Ул балалар язучылары Дәрҗия Аппакованың туына 120, Абдулла Алишның туына 110, Шәвкәт Галиевның туына 90 ел тулуга, Роберт Миңнуллинның 70 яшьлек юбилейына багышланды. Балалар әдәбиятының үзенчәлекле, тәрбияви әһәмияте, балалар китабы белән эш итү усулларына багышланган әлеге чарада бу юнәлешнең традициялары бүгенге галимнәр күзлегеннән фәнни анализланды. Мондай чаралар традицияларга әверелергә хаклы. Әдәбиятның яшь буына, дөньяны танып белүгә өйрәтү белән бергә аларны рухи, әхлакый тәрбиядәге әһәмияте ролен һәр даим күз уңаенда тоту бик мөһим. Казанның 170-нче мәктәбендә Фатих Әмирхан исемендәге 8-нче Республика фәнни-гамәли конференция, Фатиха Аитова исемендәге кызлар гимназиясында Туфан Миңнуллин иҗатына багышланган конференция. Мондай конференциялар санын тистәләп санап булыр иде. Язучылар берлегенең төп максатларыннан берсе әдипләргә яшь алмаш әзерләү. Әдипләр улыгаялар. Киләчәктә иҗтимагый тормышта үз сүзен әйтерлек, буын тәрбияләү кирәк. Бу яктан шөкер, сәләтле яшьләребез бар. Тагын да булыр.
Yazıçılar Birliği'ne kurultaylar arasında 32 kişi, 32 yazıcı kabul edildi. Uzgan yaş yazıcılarının Respublika seminarı bulup anda 34 yaş icatçının edebi eseri tekshirildi. Eserlerge analizinde Kur'an'lıklı edipler Zinnur Mansurov, Marsil Galiyev, Feruze Müslimova, Fuat Galimulin, Galimcan Gilmanov, Mansur Hilajev, Galina Zaynulina hem başkalar. Barlığa 16 yazışı yasadı. Hem kengeçlerim girdi. Yaşlarımızın en ülgürgen eserleri Tatarstan Kitap Neşriyatında takdim edildi. Uz yolum, Svaya Straka Respublika Kulem İcadı Konkurs Laboratoriyasında yaş kalem devretişçiler için master klaslar ütkürüldü. Yaş yazıcıların İdilem Akşarlığı belgesinde 150 kişi katlaştı. 2 kişi Grand Prix'ga layık oldu. Meğarif hem Fen Ministerliği yardımı bilen birge uyuşturgan İlham konkursunda da 1000'den artık bala katlaştı. İşçilikimizde tağın bir umay üzünçelikli forması okuşalarga yana kitaplar takdim etü kılaşaya. Hele soňgy birinci yıldağına Raul Feyzulli'nin Turmuş Kalitoskova kitabın, Fevziye Beyramı'nın Hicret, Gleyza romanların, Firdevs Kuji'nin Biz Bilmegen Suğuş, İlbir Şerifulli'nin Koyun Kıyısı kitapları, Marsil Galip'nin Ruh kitabın, Marat Amirhanov Uluk Muhammed, Rafiz Kurban'ın Vatan romanları, Hanefi Bediki'nin Musa Jelil poetikası, Nikolay Aleshkov'ın poemalar kitabın, Rezil Valiyev'nin şiire tomlığı, Robert Batullah'ın 10 tomlığın takdim ettiği şoraları buldu. Tatarstan Milli Kitaphanesi'nde Mikhail Khudyakov'un Tatar Pin Üzegi yardımında Tatar, Rus, İngiliz dillerinde dünya kurgan Hozan Konlığı kitabı da takdim edilip zor pay aldı. Mağlum ki Rusya'da yaşayışı halklarının milli dilleri zor basım kişiler. Alarını mekteplerde okutu, saatleri turmuşta kullanı meydanları kıskara bara. Programlarda milli komponentler alındı. Bu şartlar Respublikasında devlet dili bulgan Tatar dilinin kalinere yığıntı yasamayıp kalmadı. Tatarstan Yazıçılar Birliği gelip tuğan bu problemine rizasızlık bildirip Edipler isminden Rusya Prezidenti Vladimir Putin'ga kat yolladı. Bir Türk'üm kalendaşlarımız Rusya yazıçılarına da müracaat etti. Lakin biz anlayız, Tatar dilini saklav, ol birinci şiratda Tatar'nın buruşu. Her Tatar kişisinin şahsi buruşu diğer ilim değil. Dilimiz bizim özümüzge kirip, dilimizni saklav yönelişinde işler var elbette. Tatarstan'da Bilingual mektepler şilteri bildirirler. Bütün Rusya Tuğan Dil Forumunun Tatar dili hem edebiyatı Halkara Olimpiyadasında da 500'den artık kişi katlaştı. Anda jingilçilerge büleklerini Respublika Prezidenti Rüstem Nurgalioğlu Minnikhanov tapşırdı. Hazır bir tercüme. 2020 yılının 21. fevralında Tuğan Türk'ününde uzgan çaranı edebi müzikal kişi deb atasak da ol milletimizni, dilimizni saklav, üstürünü, bir şululu problemalarını küttergen mitedip kavrildi. Fevziye Beyramova, Nejibe Safina, Yıldız Şarapova, Fenil Gilajev, Şemsiye Cihangirova, İlmira Şarifullina, Feruze Müslimova, Aygül Ahmet Galiyeva, edebiyat sanat suyuşları turuşunda aktif pozisiyada bulurga çakırdılar. 2020 yılının 21. aprelinde Prezident Rüstem Nurgalioğlu Minnikhanov Kazan Expo kompleksinde Tatarstan yazıçılarıyla uçraşkanda Tatar dilini saklav hem popülerleştiru, Tatar edebiyatın, Tatar sanatın üstürü hakkında söz vardı. Tatarstan Respublikası Prezidenti karşımda Tatar dilini saklav hem üstürü meseleleri komisyası tüzülü. Onun jetekçisi Murat Kutupoğlu Ahmet'in bilgileninin biz zor ümitler bilen karşı aldık. Hem indi biz bu hizmetinin jemişini göremiz. Bu indi bizden rayonlarımızda da eli küpten tügülgine
Татар сөзі деген филармония һәм безнең дәүләт советы үткәргән язучылар, шагыйрьләр безнең бәйгесендә генә дә 4000-гә якын кешенең катнашуында ул инде 4000 татарның йөрәгенә ут ягу дигән сүз. Әдәби вакыйгалар чаралары булган игътибарлы язучы эшенең мөһимлеген аңлап, һәр даим ярдәм итеп торганы өчен Президентыбыз Рөстәм Миңнехановка, Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиевка, Татарстан мәдәният министрлыгы безнең биредә утыра. Рәхмәт сезгә, Ирада Хафизян кызына, Казан, Чаллы, Тукай, Әлмәт, Дүбән Кама, Буа, Чүпрәле, Кайбыш, Спас, Арча, Актаныш, Мислим, Минзәлә, Апас, Мамалыш районнары җитәкчелегенә зур рәхмәт әйтәм. Алар бер генә үтенечебезне дә эшлекле хезмәттәшлеккә генә башкарып чыгарлык бер генә планыбызны да кире какмадылар. Татарстан Фәннәр Академиясының Галимҗан Ибрагимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтына, Казан дәүләт федерал университетына, Татарстан дәүләт музеена, әдәбиятка инвестициялар ясауда гаять актив Татмидит берләшмәсенә, аның бигрәк тә Рухият фонды җитәкчелегенә, Татмидия агентлыгына, Татарстан Яңа Гасыр, Татарстан теле радио компанияларына ике корылтай арасында бергә аңлашып эшләвебез өчен зур рәхмәт. Берегез дә әйтә алмассыз, безнең бөтен чараларда да без телевидение экраннарында, радиоларда чыгылып барганыбызны барыбыз да күреп яшәдек. Выражаю огромную благодарность нашему президенту Рустаму Миннеханову, государственному советнику Татарстана Минтимеру Шәймиеву, министру культуры Республики Татарстан, руководству Казани, Лабежи, Челнов, Альметьевска, Нижнекамска, Буинского, Тукайского, Джановского, Каевского, Спасского, Арского, Актанышского, Мусимовского, Минзелинского, Абасовского, Мамадышского районов за внимание к литературным событиям, мероприятиям, осознание важности работы писателям и постоянную помощь. Они не отклонили ни одной просьбы, ни одного плана, который можно было бы реализовать только в деловом сотрудничестве. Большое спасибо Институту языка, литературы и искусства имени Галимджана Ибрагимова, Академии наук Республики Татарстан, Казанскому федеральному университету, Государственному музею Республики Татарстан, сообществе Татнефть, руководству его фонда Рухият, агентству Татмедиа, государственным телерадиокомпания Татарстан, Новый век, Татарстан за сотрудничество и между двумя съездами. Bu 4 yıl içinde tuğandaş halklarımız edebiyatları arasındaki dostluk ilimleri uğuşla devam etti. Әлеге ülkede Kazan utları әлігіне баяға. Редакциясы актив iş alıp bara. Başkırtistan, Kazakistan, Üzbekistan, Türkmenistan'dağı kalemdeşlerimiz eserleri Tatar tiline tercüme edildi. Rafiz Kurbanov soğuk yıllarda Avar, Kumar, Balkar, Kazak, Malay, Yakut, Rus, başka halklar şairlerinin eserlerini tercüme edip bir neçe kitap çıkardı. Onun üstüne birisi артынан birisi sallar romanları bilen bizning vaqtli matbuotda har vaqtda chiqib boradi. Qozonda Xolid Toqtar, Shihabettin Marjani, Mustafa Karimga, Zoda Abdullah To'qayga, Astarxanda Musa Jalilga haykal ochildi. Karim Tinchuriga, Anwar Davudovga, Abdullah Alishqa, Bislar, Amirxon Yeniki, Gavril Tirsavin, Muhammad Sadri, Labib Qilmi, Munir Mazmunov istelerine memorial taqtalar qo'yildi. Davlatimiz yetakchilarining adabiyotga, onun klassiklarına ihtibarın haqında söyleyeyim. 1 minut vaqt qoldi, 1 minut. Rahmat, bitta bir bitim qoldi. Ispat sarayının Balgar tarixi arxitektura muzeyi yılında Abdullah Alishning turmushi ham ijodina bag'ishlangan davlat muzeyi ochildi. Qahramon yozuvchining Tatar ham Rus tillerindeki tutkunluktaki şiirleri isimli jiyintigida dünya kurdu.
Жиынтықта балалар әдәбияты классигі Абдулла Алиш'нің исемен мәңгіләштіру юнәлішінде 55 жылдан артық қызмет қойған қаламдашымыз Әнәс Хасанов түзеді. Нұрлан Торайның Қышыққанлы ауылы мәктебінде біздің ғалымымыз Тәлғат Нәбиулла Валиуллин музейі ашылды. А внимание руководитель нашего государства к нашей литературе и его классикам говорит о мемориальном доске память Амирхана Еники, Гавриила Державина, Мухаммеда Садри, Лябиба Гильми, Мунира Мазунова, Геннадия Паушкина. Спасского района открылся государственный музей, посвященный жизни и творчеству Абдулла Алиша. Вышел в свет и сборник стихи из плена на татарском и русских языках. В школе села Кшыкканлы Нурлатского района открылся музей Талгата Галионовна. Ике құрылтай арасында 180 язушымыз Васильева, Бәкір, Нихама, Волга, Ливания шифаханелерінде ял итеп сәләмәтліктерін нығытты. Лайықты ялда болған язушылар ел сайын 1,000 сум. Республикасының юғары бүләктеріне үе болған язушыларымыз, халық язушылары 10,000 сум ақшалата ярдәм субсидия берілді. Халық ала үлкенлер күнінде де үлкен язушыларымызға бүләктер берілді. Вақытлы мәтбуғатта яздыруды да язушылар бірлігі шитте қалмады. Мұнда отырған бош мұғалилер бірсі де инқар етмес. Біздің көпме вақытлы мәтбуғатқа yazılған аларның баршының да көз алдында. Сөзімні түгелей түшіп, бұлар мен өзіміздің қолаттан жетекшілігімізге, өзімнің білен бірге ішлеген идарәме һәм береде отырған язушыларға аллах рахметімді білдірем. Сіз болмасаңыз біз, язушылар болмаса, біз 100 жылдығын қаршы алған Татарстан автономиялар республикасында болмас еді. Her adam, her atama, her isim, her cisim yazışının kalemi bilen tarih bitlerinde yazılan. Ona biz, siz yazarsınız. Şuna göre de biz halkka gerek. Biz halk için işleytirgen organ. Hem şu fırsattan faydalanıp, hürmetli yazışlar, özümün 4 yılda 10 ay işlegen ömrümde barınız kadar rahmetimin, barınızını da yaratan, barınızını da hürmet eden, gelecekte yana kilgen idarege, onun reisine uğuşlar dileyim, motor itip işlerge yazsın, turmuşumuz alga varsın, yetekçilik bile yazışlar bir kulga tutunup işlemeyken, bir başında Respublika devam ete olmayın. Ol gubernaga aylanır. Şuna göre de biz yetekçilik, yazışlar bilen birge kulga kul tutunuşu bir-birimizini anlap geçegendegine biz bir bütün bulup yaşalarız. İktibarınız için bir sürü rahmet sizge. İsen sağ bulunuz, selamet bulunuz. Hesap doklады үшін Даниил Хайбирахман ұлына рахмет. Біз келешекте де регламентіне сақласақ еді. Hürmetli делегаттар, yıllık hesap doklады turunda fikirler, dokladlar boyunca fikir alıcılar bölümünde aytılacak, fikir alışusından bulacak. Hazır alдағы күн тәртібіне көшеміз. Бұл да болса ревизия комиссиясы хисабы сөз Татарстан yazушылар бірлігі ревизия комиссиясы рейсі Илзира Самиғулла қызы Шахиеваға берілі. Регламент бойынша 5 минут. Hayırlı gün, hürmetli yazışlar. Siz indi barınızda hesap işindeki sonlarının şutsuz kırısız iken barınızda şamalısızdır. Kırdağı boşaklar, bürtükleri sonunca şuna kuremine biz reviziya komisiyası 5 kişiden turganında özüm hem Nurullin Rinat Valiyullah, Aynetin ve Daniye Zahrettin kızı, Garifulina Resime Ahmet Zagir kızı, Salahov Rifat Valiyullah katnaşında uyuşmanın ustavı negizinde Tataristan Yazıcılar Birliği'nin finans hocalık işleri bilen tanışıp analiz yasadık, kırım şığınlarını barladık. Hem sizge ana bir rahatlayıp iliştirem, rahim edip tanırsın. 2016
Татарстан Язучылар Берлеге юридик оешма буларак теркелгән. Оешмага әлмәт һәм яршаулы берлекләрдән карый берлек мөстәкыйль баланска ия һәм шулай ук билгеләнгән тәртиптә теләсә кайсы банкта һәм финанс кредит оешмаларында валюта һәм хисап счетларын булдыра ала. Финанс һәм хуҗалык эшләренә җаваплы булып Татарстан Язучылар Берлеге рәисе Санит Салихов Данил Хабибрахман улы һәм баш бухгалтер Сиражиева Фирдәүс Салих кызы торгын әйтеп үтим. 2016 елдан алып 2021 елга кадәр финанслар күпчелек мәдәният министрлыгы аша уза. 2016 елдан 2021 ел аралыгында мәдәният министрлыгы бюджетыннан кергән керем 66 миллион 953 мең сумны тәшкил итә. Язучылар Берлегенең шушы еллар арасындагы керем һәм чыгым сметалары Язучылар Берлеге рәисе тарафыннан расланган. 2016 елны финанс хуҗалык эшләре өчен бюджеттан 7 миллион 598 мең сум акча бүлеп бирелгән. Моннан тыш хезмәткәрләргә хезмәт хакы арттыру нисбәтеннән министрлар кабинеты тарафыннан 1 736 мең сум акча бирелгән. Берләштергәч барлыгы 9 миллион 334 мең сум килеп чыга. Шуның эчендә икенче ярты еллык суммасы, ягъни мәсәлән, безнең шушы хөрмәтле Язучылар Берлеге рәисе һәм баш бухгалтер эшләгән вакыт керә инде. Ул булса 7 миллион 41 мең сум. Шулай итеп 2016 елның чыгымнарына да күз салый. Хезмәт хакы өчен 2 миллион 119 сум, страховой взнос түләүләре бу инде безнең барлыгы 30,2% сум тәшкил итә. Монда инде безнең соцстрах кергән, пенсия фондына 22%, мәҗбүри медицина страховкасы һәм травма очраклары булганда 0,2%, 628 мең сум акча күчерелгән. Электр түләүләре өчен саклык хезмәте, элемтә, янгын сигнализациясе, җылылык, машина страховкалары, командировкага бару чыгымнары, саклык хезмәте, элемтә, янгын сигнализациясе, җылылык, машина страховкалары, гәҗит журналларга яздыру өчен 709 мең сум акча киткән. Бензин, запас частьләр, картриджлар өчен 173 мең акча тотылган. Мохтаҗ язучыларга матди ярдәм күрсәтү, ягъни мәсәлән субсидия була инде, ул елына 11,400 сум тәшкил итә, һәм халык язучыларына 120 мең елына 12 кеше исәптә 3 миллион 410 мең сум тотылган. Әдәби китаплар әзерләү һәм башка милләт язучыларының китапларын татарчага һәм русчага тәрҗемә итү максатларында 1 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Ушбу сумма Мәгариб вакыт нәшриятына күчерелгән. Удмурт язучыларының проза әсәрләрен 1000 тираж белән татарчага тәрҗемә иткән өчен 253 мең, казакъ язучысы Мукагали Макатаевның "Миндә адәм баласылар" исемле шигырьләр җыентыгын 500 данә белән казакчадан татарчага тәрҗемә итү өчен 253 мең сум сарыф ителгән. Анатолий Тимиркаев, Геннадий Сабанцев Марийский мотивы әсәрләрен марийчадан татарчага 500 данә тәрҗемә өчен 253 мең сум акча күчкән. Антология чувашский поэзия җыентыгын 1000 данә белән чувашчадан татарчага тәрҗемә ителгән өчен 240 мең сум акча алынган. План буенча 2016 елны юбилейларда уздырылган, шулай ук төрле мәдәният чараларын үткәрү өчен бюджеттан беренче ярты еллыкка 1 26 мең сум акча бүлеп бирелсә, икенче ярты еллыкта исә 797 мең сум билгеләнгән. Бу урында кайда ничә сум акча тотылганлыгын да ирештерим. Габдулла Тукай клубында хөрмәтле вә күренекле каләм ияләре Харас Аюповның 70, Мидхәт Митшинның 80, Ибрахим Салаховның 105, Мөдәррис Әгъләмовның 70, Марсель Галиевның 70, Рөстәм Кутыйның 80, Сибгат Хакимның 105, Равил Мирхайдаровның 75, Габдрахман Әфсановның 105 еллыклары үткәрү өчен 502 мең сум акча тотылган. Габдулла Тукайның тууын билгеләп үтелгән чарага 112 мең, Гавриил Дежавиның тууына 200 ел тулуына үткәрелгән Бөтен Рәсәй шигърият фестивален уздыру максатыннан 71 мең акча тотылган. Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләрен искә алу чарасына 99 мең, Габдулла Тукайның мемориал тактасын ясату өчен 140 мең, Гавриил Державин укулары өчен 48 мең акча сарыф ителгән. 2016 елны Татнефть оешмасыннан 1 миллион сум хәйриячелек ярдәме булган һәм әлеге сумма хуҗалык кирәк-яракларыннан саналган кәнсәләр әйберләре, компьютер, ноутбук, юбилейларга бүләкләр, командировкага бару өчен коммуналь түләүләр өчен сарыф ителгән. Менә шушындый рәвештә безнең 5 елга исәп бар. Менә 5 елга буларның барсын да санап бетерү мөмкин түгел. Шуңа күрә мин 2000дә һәрбер елны ничә сум акча кергәнен әйтеп узам. 5 минут чөнки бик әз вакыт. 2017 елга күз салсак, берлеккә бюджеттан шулай ук 7 миллион 598 мең
so'm акча бүлеп бирелгән. Моннан тыш хезмәткәрләргә хезмәт хакына Мәдәният министрлыгыннан 1,616,000 сум акча күчерелгән. Тагын Мәдәният министрлыгының резерв фондыннан халык язучыларының матди хәлен яхшырту нисбәтеннән 240,000 сум акча бүленеп бирелгән. Шулай итеп бюджеттан барлыгы 9,454,000 сум акча күчкән. Менә монда барлык сметалар да бар. Хөрмәтле язучылар, хәзер күчәбез 2018 елга. Minut yarım vakit kaldı. Minut yarım vakit kaldı. Соңгы ел нема? Соңгы ел һәм нәтиҗәләре. Minut yarım vakit. Рәхмәт. Аңладым. Урынны файдаланылган дигән фикерегез булса шул китә. 2000 Мәдәният өлкәсендә менә проектларын тормышка ашыруга бүленгән акчалар хисабыннан каралган чыгымнарны каплауга каралган Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты карары буенча 2020 елда хуҗалык эшләрен алып бару өчен бюджеттан 8,151,000 сум расланган иде. Шуннан тыш персональ түләүләр өчен резерв фондыннан өстәмә финанслар 2,1 сум күләмендә бирелгән. Бюджет буенча барлыгы 10,251,000 сум тәшкил иткән. 2020 елда уставта каралган эшләрне башкару өчен Татнефть җәмгыятеннән 1 миллион сум күләмендә игъана ярдәме алынган. Әлеге акчалар шулай ук чыгымнарга тотылган сметалар бар. 2001 елда хуҗалык эшләрен алып бару өчен финанслар шул ук күләмдә планлаштырыла. 2021 елда бу. Хөрмәтле язучылар, хәзерге вакытта Татарстан Республикасының Язучылар союзы аларны әле алмаган. Отчет дәвре итеп алынган 2016 һәм 2021 елларда мәдәни чаралар үткәрүгә барлыгы 23,803,000 сум акча сарыф ителгән. 2016 елдан шушы 21 еллар аралыгында Татарстан Язучылар берлегенең 178 әгъзасы үзләренең сәламәтлекләрен ныгытырга, ял итәргә барганнар. Һәм инде менә 16 елда ничә кеше, аларны әйтеп тормыйм, 17 елда күпме кеше икәнен. Ревизия комиссиясе шушы доклад белән 5 ел арасында кирим чыгымнарына монда барысында язды. Менә кызыксынучылар булса, мен сезгә тәнәфес вакытындагы сез биткәч менә аны таныштыра алам. Кызыксынучылар булса, инде менә әле шушы чыгымнар белән таныштырдык дидем бит. Менә нәтиҗә ясап шуны әйтәм, әлеге чыгымнарга бәйле бөтен документлар да бухгалтериядә бар. Bütün документлар раслаучы кагазлар менә булганлыгын без комиссия әгъзалары раслыйбыз. Безгә кадәр инде менә узган июль аенда һәм ноябрь аенда Мәдәният министрлыгыннан тикшерү булган, инде 2 тапкыр тикшерү килгән. Аннан соң әле шушы ахыргы вакытларны гына УБПдан тагын тикшерү булганлыгында сезгә хәбәр итәбез. Анда бер гаип тә табылмаган. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп калам. Rahmet. Hürmetli kollegalar, Устав буенча biz ревизия комиссиясы хисабын раслап үтәргә тиешбез. Шуңа күрә тавышка куям, кемдә кем Татарстан Язучылар берлеге ревизия комиссиясы хисабын раслыйбыз диләр. Шул кешеләр мандатларын күтәрәләр. Рәхмәт итегез. Санау комиссиясе төшерегез, каршылар yok, битарафлар yok. Рәхмәт. Илзира Сәмиулла кызы Шахиевага хисап доклады өчен рәхмәт. Хәзер сүз Татарстан Республикасы Мәдәният министры Ирада Хафизҗан кызы Аюбова бирелә. Muhterem Татарстан Республикасы язучылары, кадерле каләм осталары, хөрмәтле кунаклар һәм президиум әгъзалары. Дамир Хәзрәтович, сезнең 3 мартта җыелуыбыз юккагына түгел, чөнки бүген сезнең бәйрәмегез халыкара язучылар көне. Символично, что мы все собрались на очередной съезд Союза писателей Республики Татарстан во Всемирный день писателя. Чын күңелдән сезне бу олы бәйрәм белән котлыйм. Эшегездә иҗади уңышлар, күңел күтәренкелеге теләп калам.
Татарстан Язучылары берлеге ылы тарихлы, данлы исемнәргә бай оешма. Үзенең 84 еллык эшчәнлек дәверендә ул татар милләте өчен чын мәгънәсендә үсеш кыйбасын бикләүче, яшәү кеше бирүче, тарихи мәдәни хәтерне саклаучы үзән булып яшәде. Галимҗан Ибраһимов, Хати Такташ, Кәрим Тинчурин, Хәсән Туфан, Мөхәммәд Баширов, Муса Жәлил, Әмирхан Еники, Аяз Гыйләжев, Мөхәммәд Мактиев, Туфан Миннуллин һәм башка бик күп талантлар милләтебезнең рухи юлбашчылары иде. Татар язучысы әдәбиятыбызның 1000 еллык хәзинәләрен баетучы, шушы олы тарихны дәвам итүче генә түгел, бәлки татар телен, милли узанны, иманны, хакыйкатьне, туган җир газизлеген аңларга һәм кадерләргә өйрәтүче булды. Халкыбыз һәр заманда үзенең язучыларын, шагыйрьләрен хөрмәт итте. Аларның сүзенә колак салды. Татарстан хөкүмәте дә, мөхтәрәм президентыбыз Рустам Миңнеханов язучыларны, бирлекне һәр даим кайгыртып тора. Шуңа күрә дә татар язучылары 21 гасыр башында да тирә яктагы төбәкләр өчен үрнәк бердән-бер көчле иҗтимагый оешма булып яшәп килде. Әмма соңгы вакытта матбугатта, социаль челтәрләрдә Татарстан язучылар берлеге тирәсендә алып барылган шау-шу безне хафага сала. Ул айрым бер шәхесләргә генә кагылмый, бәлки татар язучысының, татар әдәби сүзенең абруен төшерә. Минемчә, хәзерге вакытта Татарстан язучылар берлегенә тамырдан зур үзгәрешләр кирәк. Берлегнең әдәби процессны заманча һәм уңышлы итеп кору, татар әдәбиятын дөнья күләмендә пропагандалау, яшьләрне иҗатка тарту кебек мәсьәләләрнең шушы вакыты килде. Безгә Татарстан язучыларының мирасын, хәзерге иҗатын пропагандалауны, яна кысаларын табу сорала. Имея современные методы работы, наша обязанность перед последующими поколениями сделать татарстанское литературное наследие достоянием всей Российской Федерации и интегрировать его в мировое пространство. Не изолироваться, не становиться вещью в себе, а чувствовать творческие перемены и мировые тренды, не останавливаться в творческом поиске, а еще стараться работать над продвижением, маркетингом, дизайном, художественными переводами, выходить на современные общественные площадки, использовать разные платформы, наконец, говорить на языке молодежи. Многие великие литераторы, в том числе и наш Тукай, это еще и, простите, гениальные продюсеры своего творчества. Так что же останавливает нас в этом движении? Мы, Министерство культуры, общество, хотим чаще встречаться с вами, дорогие писатели, в формате современных конференций, на совместных мозговых штурмах. В рамках творческих лабораторий Министерство всегда открыто для подобной работы. Мы верим, что наш писатель, татарстанский писатель, может создавать востребованный, популярный литературный продукт, создает востребованный, популярный литературный продукт, который захочет взять к себе в актив и киноиндустрию, и популярные исполнители с миллионной аудиторией, и лучшие театры страны и мира. Язучылар берлегенә заман таләбенә җавап бирерлек дәрәҗәдә эшне оештыру кирәк. Аны бары тик көчле шәхес, чын мәгънәдә лидер һәм аның көчле командасы эшләй ала. Бүген Татарстан язучылар берлегенең киләчәген, аның республикабыз рухи мәдәни тормышындагы урынын һәм милли бердәмлектәге кәеф хәлеткә йогынтысын ачыклау көн тәртибендә. Әгәр туган тел язмышы, татар дөньясының хәле, яшь буынны укыту һәм тәрбияләү, рухи кыйммәтләр кебек үткер мәсьәләләр хакында язучы тавышлы яңгырмаса, аның урынын башка
деструктив тавышлар яулап алу куркынышы туа. Бары тик әдәбият кына халыкка үтемле итеп җиткерә, аңлата төшендерә ала торган фикерләр һәм гамнәр булуны да яхшы беләбез бит. Демәк, җаваплылык үзебездә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Уңышлар сезгә. Рәхмәт, Мирал Хафиевна. Хөрмәтле делегатлар, хәзер көн тәртибенең 3нче мәсьәләсенә күчәбез. Ул да булса идарә рәисен сайлау. Дөресен әйткәндә, бу бик тә мөһим көн тәртибе. Хәзер әйтәбез. Безнең менә иске идарәнең вакалаты инде беләсез 20 елның июнендә биткән иде. Шуңа күрә менә бу көн тәртибенә бик тә игътибарлы булсагыз иде. Безнең язучылар союзы, дөресен әйткәндә, җир белән һава арасында асылынып тора. Аны юридик кырга кертергә кирәк. Аны закон нигезенә куярга кирәк. Шуңа күрә бик тә җаваплы булсак иде. Мин сездән үтенеп сорыйм, һәм сайлауга кадәр бергез дә таралмасагыз иде. Хәзер алдан килешик менә бу сайлау тәртибен. Кандидатлар тәкъдим итү хәзер башлана. Монда ошол категория директор, рәис 2+1 тавыш белән сайлауын хәл яки 3 тавыш белән. Уставта квалификацияле 3 тавыш диелгән. Квалификацияле күпчелек диелгән уставта. Хәзер менә килешик, менә бу кандидатлар күрсәтү һәм регламент мәсьәләсен. Кем рәислеккә кандидат күрсәтә, 2 минутка кадәр чыгыш ясый. Һәм рәислеккә кандидатлар үзләренең программалары, үзләренең платформалары турында 5 минутка кадәр сөйли алалар. Һәм һәрбер кандидатны 2 кеше яклап сөйләргә мөмкин. Әгәр дә инде күпкә китсә җәмәгать, без монда кичкә кадәр, төнгә кадәр утырачакбыз. Һәрбер кандидатны 2 кеше яклап сөйли, 2 минутка кадәр. Һәм әйткәнемчә, кандидат үзенең программасын 5 минутка кадәр сөйли. Кемдә кем менә шушы кандидатлар күрсәтү тәртибе белән килешә, шул кешеләр мандатларын күтәрсеннәр иде. Рәхмәт, төшерегез, каршылар. Каршылар юк. Хәзер Татарстан Язучылар берлеге рәислегенә кандидатлар күрсәтүне башлыйбыз. Менә бу уңайдан безнең Чаллыдагы һәм Әлмәттәге мәйданчыкта да сүз, фикер әйтсеннәр иде. Хәзер Гәрәй Рәхимгә сүз бирәбез. 2 минуттан да артмасын. Кадерле каләмдәшләр, мин инде бик өлкән кеше, синтән яшьтула күп кенә съездлар үткәрүдә катнаштым һәм безнең рәисләребезне сайлау эшләрендә катнаштым һәм безнең Татарстанда гына түгел, Мәскәүдә Россия Федерациясенең язучылар союзында эшләдем һәм бик күп милли язучылар берлекләренең җыелышларында рәисләр сайлауларында нидәрдә катнаштым һәм менә бу безнең бүгенге җыелышыбыз, бүгенге сайлауыбыз бик тә бүгенге көндә безнең халкыбыз өчен, телебезне саклау өчен, татар телен саклау өчен һәм безнең миллилегебезне саклау өчен бик кирәкле, бик вакытлы эш дип саныйм һәм мин бик күп кенә үзебезнең язучылардан өлкән буын, язучылардан да шактый кешеләр белән киңәшләр тоттым һәм урта буын язучылар белән уртак киңәшләргә килдек һәм мин бик яшь язучылар белән дә киңәшләр тоттым һәм шушы киңәшләремә нигезләнеп мин бүген сезгә шулар исеменнән дә әйтәм, безнең Татарстан Язучылар берлегенең
reisi itip, bizning ko'rindikli shoirimiz hem bizning edebiyatımızın türlü janrlarında uğraşlı işli turgan hem okuşlar yaratıp okuturgan eserler icad etüsü iptaşımızın ekmeksi olan ul Erkayil Zeynullah. Ul bizning gelecekte yazıcılar soyuzlarının işin tügül, bizning icatı bilen de hem bizning deputatlığı bilen de bizning yazıcılar soyuzun alga taba alıp barırga yerdam edecek. Hem min şuşu takdimimni mine özüm bilen kengeşken köp yazıcılar bilen takdim etem. Hem elbetteki yazıcılarda, Şallı'daki yazıcılarda, Kozan'daki yazıcılarda şuşu takdimini kutlavımızı sorayım. Rahmet, söz edebiyat galimi Fuat Galimullin'e verilen. Muhterem Cenab-ı Respublikamız yetakçileri özlerinin çalışmalarında albataba yazışlar birliği olunda turgan zor uğraşlarını açıkladılar. İrede Hafiz Can'ına eybik matur etip eğitti. Yani zamanşa uyuşturulur atiş albataba yazışlar birliğinin işi. Bana edebiyatımız ise, birliğimiz ise kamilleşe bara hem şu vakitte her etapta yetekçi olur da. Naz buna şu noktadan bizden birliğimizni olga alıp giderdi, kişileri de ilgire bara. Benimce bugünkü günde andı kişilerimizin, kalemdaşlarımızın birisi bu Ramiz Eymet. Çünkü bu uyuşmanın işin bir yaxşı bile, tübünden düşüp bile, nice yıllar indi onun şirkesinde bara bir kup uyuşturucu işleri. Ramiz Eymet bir bilimli kişi, hazırlıklı kişi, hem tilese kaysı auditoriyde yazıcılar birliği reisi ol dünya koleminde işletilen kişi. Ol bizden uyuşmamızına tiyişli derecede adil itip hem rahmetli deyip eytik ime kursete biletirgan kişi. Onun işliklik sıfatların biz indi Şerif Kamal, Abdülkatukay muzeylarında işte vakitte kurduk. Hem elbette bana nice yıllar boyu ol bizden yazıcılar birliğinde büyük eybet işlep bara. Kişilerge münasebeti eybet anın. Ol şu kadar iyi uz ornunda alga taba benimce müstakil rövüşte de işlep gitse büyük de benimce eybet olur. Min uz sözümden tügül şolay bana gerek rahim etkençe mine alga etip çağırışlar bir grup bana onlar isminden söyleyeyim. Şuna göre bu takdimde irtibarlı bulsanız dedi. Rahmet. Rahmet. Kandidatlar ko'rsatuv bo'yicha tag'i kimlarda nindi fikrlar var? Rahmet eylesin. Benim ismim Rahman bin Şefigullin, telejurnalist, hem yazıcı. Elbette indi yazıcılar reisi kim bulurga tiyiş degen surabga benim de elbette oyunda lider bulurga tiyiş. Bu yazıcı da elbette indi onda yetekçilik itu talantı da bulurga tiyiş. Eğer de şimdi mene şu iki sıfatlar bulmayken biz indi Tatarının dilinde, medeniyetinde alıp bara almıyoruz. Ben sonuçta yıllarda
Бірлікнің Союзның рейсі болып ішлеген Рафис Харисұлы Құрбанов бұл өлкәдә өзін оңай яқтан күрсәтте. Санап кетем, ул яхшы җитәкче, менә дигән әсәрләр иҗат итә, рәсми власть белән ике арада язучылар арасында һәм халык арасында менә дигән өстенә шартлар тудырды. Һәм дә менә монда Данил Хәбибрахманович та әйтеп утырды, әйтте, безнең пенсиядәге язучыларыбыз пенсиягә иҗтимагый улар, халык шагыйрьләре, халык әдипләре улар мең күләмендә акча алып баралар. Әнә моның өстенә Рафис Харисовичның менә дигән проекты тормышка ашты. Ул 40 дохи татар милләтеннән булган шәхесләр безнең китапларын чыгару буенча проект керткән иде. Менә бу көндә моннан шәхеснең инде китаплары дөнья күрде. Һәм дә инде татар язучыларының әсәрләрен Россия күләмендә, дөнья күләмендә чыгару буенча шулай шактый гына алгарышка китте. Әлбәттә инде әгәр дә ул бүгенге көндә үзенең менә бу 5-4 ел эшләү дәврендә ул инде туплаган тәҗрибәсенә яңадан яңада менә хәзерге замандагы глобаллашу форматында милләтебезгә файдалы гамәлләр кертү буенча үзенең яңа менә бу эшләрен кертеп барса бергәләшеп, әлбәттә аннан без дә ташатбыз, милләтебез дә ташат. Татарстанның әйтәбетінде абруй тагында үсәчәк дигән фигурга килде. Һәм дә тагын бер генә минем тәртибем бар. Менә сайлап куелган бирлек рәисе ул инде үзенә кирәк булган үзенең теге фикердәшләрен идарәгә сайлап куя. Минемчә бу дөрес түгел. Чөнки идарәдә составында булырга тиеш төрле фикердәге төрле кешеләр. Шуңа күрә инде әгәр дә без инде идарә кешеләрен сайлыйбыз икән, әлеге кешеләрнең исемен аерым атап, аерым тавыш биреп сайласак, мәгъкүл, яхшы булыр дигән. Анысы турында соңыннанрак сөйләшербез. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Мин инде бу форсаттан файдаланып, монда менүләре бик Рәхмәт. Мин инде хатын-кызларыбызны якынлашып килүче бәйрәмнәр белән. Рәхмәт. Хөрмәтле делегатлар, 3 кеше тәкъдим ителде, бәлки шушы исемлек белән бәлки канатланырбыз 3 кеше белән. Та кемдән инде тәкъдимнәр бар? Әйе, Нәҗибә Сафина. Hürmetli kollegalar, qarindoshlar, endi birde chiqmam, endi birde endashmam desam da endashmasa qola olmayman. Men aligina so'radim, ko'rmadim o'zim bu otnalar ichida Vahid Imomovni. O'zining fikrini shunday bilmayman. Chunki Moskva oldan shurasin qo'yib qo'ya, ona ekstremist deb e'lon etib, birlikdə reis etib söyləməsi üçün oldan şurasını qurub qoydu. Olay desək bizning 60% yaxın xalqımız respublikanın barısı da ekstremistler, çünki onlar barısı da referendum vaxtında suverenitet üçün тавыш бергәннәр иде. Мен менә мәсәлән булай дип әйтәм. Мин дә беләм күп кенә кешеләрнең фикерләрен бер алдан бер нинди сүздә алып бармадым, бер кем белән дә сөйләшмәдем, аяклашмадым, борынлашмадым. Bu ırkayın meselesine kirgende oldan süreşingen kandidatura ol. Oldan şuşu kandidatını ötkerge tırışacaklar. Emme lakin benim fikrim. Eydeniz ele cemaat, biz bir Vahid Imomov'un şahlıdan tartıp çağırganda ol. Bir de reis itip soylarga deyip tartıp çağırgan edik. Ol hazır muharir, Medeni Cumhur'un muhariri. Bu da Yazıcılar Birliği gazetesi. Eybet gazeteyi bilimli kişi bilimligine tügül, onun kişilerine silahşu mümkünlükleri de bir Tataristan içindegine tügül, dünya küleminde silahşular alıp barılık mümkünlüğü var. Eyde güzeli bulay digərli.
Рәмис Әймәттә түгел, Каилдә түгел, Тукымада Рәфис булдың долыя. Әйдәгез әле без шушы кешене үзебезнең рәисебез итеп сайлап, аның яшьләр дә аның белән бик яхшы эшлиләр, килешәләр. Өлкәннәр дә һәм аның газетасы да бик нык безнең таләпләребезгә туры килә. Әйдәгез әле шушы кешене тәкъдим итик. Мин 5 минутында, 7 минутында сөйләп тормыйм, ләкин минем катгый тәкъдим иткән кандидатурам менә шушы. Үзе генә әллә кая булгандыр. Рахмет. Хөрмәтле җәмәгать, Язучылар берлеге Захит Махмуди, сөз бирелә. Җәмәгать, мин хәлендә Күкбара районы Мазара салында яшәдем. Дияләр сәнгатән, җирләр сәнгатән. Менә хәл минем урамнан 4 мәктәптә укучы татар балалар кайталар. Русча сөйләшә. Суыйна часың бар русча сөйләшә. Бу имә котышкы шавылса. Әгәр дә без китап кырадык. Китап ярыша китап кына чыгарабыз икән. Сезнең китабыгызны бер көндә укыйсыз. Сез белеп торыгыз, минем китапны да укымыйлар. Әнә берәү әйтердем мин укыдым. Менә мин күптән түгел китап чыктым иде, елаган эштем. Укыдым диye. Әйтәм сичләргә әйтеп бир менә монда шундый ясаган. Хәт укыдым дип әйтмәсен, беләсең шул. Безнең шундый хакым, безнең көтә. Менә Гайс хатының 2 елдан 2 гасырдан да байратлаша, әйме? Хатта бер әйтәм, сүзендә әйтергә язучылар. Тиздән безнең китапларны бүләргә куячаклар. Татарча яза белгәннәр. Захит, булар турында фикер алышуда. Менә шулай. Безгә җәмәгать, язучылар берлеген җитәкләргә шәхес кирәк. Менә ул Ринат Мөхәммәдов киткәннән соң бездә булган шөгыльләр башлады. Хәтта без тонга кадәр кабул иттек. Бер кандидат, әйме? Онсыда шундый шәхес юк дигәндән генә килеп, әйме? Шуның өчен мин бу көндә бер генә шәхесне язучылар берлеге җитәкли ала кеше дип бирәм. Ул Рукай Зайдулла. Ни өчен беренчедән шәп чәчмә сәфәр яза, шәп драма сәфәр яза, шәп шагыйрь, шәп тәрбитендә булдыра уймый, язарга да өйрәтә дә яшьләрне әйме. Әгәр дә Рукай Зайдулла килми икән, җитәкләми икән берлекне. Безнең берлек тагын да менә шулай принт үстәндә түбән төшәчәк. Менә минем сезгә әйтү сүзем шул. Рәхмәт, без фикер алышуларга соңнан күчәрбез җәмәгать. Тәкъдим итүләрне шушының белән кемдә кем Татарстан Язучылар берлеге рәислегенә кандидатларны шушының белән сикләнәбез диләр. Шул кешеләр мандатларын күтәрәләр. Рәхмәт. Хәзер безнең бит 2нче һәм 3нче мәйданчыкта бар съездның хәзер Әлмәт белән Шаулыга сүз бирик әле. Аларның без тавышларын ишеткәнебез юк. Рәхим итегез. Шаулла. Безне ишетәсезме иншалла? Ишетсәгез, әйдәгез чыгыз әле. Үзегезнең тәкъдимегезне әйтегез. Факил. Микрофонга басыгыз, җегетләр. Шаулла. Әлбәт әзерләнә тор. Telefondan çık əgər də bulmasa, Fakir. İnşallah. Əlmət, siz çıxalmıysınızmı? Eydə siz çıxıb qalağız, əgər də ne əzirlənə durar. İnşallah siz əzirləniniz, Əlmət, eydəqiz, çıxız. Yigitler, bu bizde gayip mi? Onlarda mı gayip? Boşalda mı? Ayıp oldu. Fakir. Yazıcılar, Şallı Yazıcılar Uyuşması Yetekçisi Fakir Safin. Fakir. Temizsiz hürmetli 19. Sezde Patlaşış Kalendersler, Kunaklar,
Mine şundan da biz indi özümüzün Yazıcılar Birliği'nin yazmışın halite duran minutlara kirip gittik. Bilgili kandidatlar var, namzetler var. Bizim yazıcılar arasında bu işte olup korulan kişiler vardır. Ama biz mine indi başka tübeklerde yaşayan yazıcılar bir uzak özümüzün sözlerimizi eğitip kilemiz. Yazıcılar Birliği yetekçisine de, onların burunbasarlarına da bizden tübekte işlevişi bölükler, onlar birinde yuridik, kanuni yoktan da yoklanmagan. Hatta ustafta da bizden şollu bölüğü, elmet bölüğü degen eybir yok. Men bunu işittirge tırıştım. Bunda oturgan her kim bile, biz yıllık yılışlarda da, siyizda da, her idarede, halitirge kiregindi deyip, komissiyalar tüzügen bulduk, men yazıplar bak bilgen bulduk. Burunbasarların kompüterlerden indi düzeltmeler kirti turunda fikirlerimizi yetkirdik. Lakin onların kulakka da elmediler. Mine bizden şollu yaşları işbasında 50'ge yakın yazışı, onlar arasında bir günlük yazışlar. Emmedeki mine şularının problemalarını, gerekli işlerini halite başlasak, bizden indi hukuk idaresi tarafından şunduk bir güne söz kelip iter. Sizin ustafta var mı şollu bölüğü degen eybir? Sizin ustafta yok. Ustafta olmaz biz nerse haliteleriz. Mine şulardan işitmeyen kişilerini men bir neçikte yazıcılar sayısı reisi etip göre olmayayım. Şuna göre bu meselede men bu işni boşqarıp çıkarılıp bir güne iş, tübekteki yazıcılarının hallerini onlarlık bir güne kişi, bir güne şahıs, bizden Devlet Sovyeti deputatı, Halk yazıcısı, Tukay Premisi laureatı, Arkayıl Zaydullah deyip susadayım. Hem borluk kalendaşlarımızda mine şu şahıs tiresine toplarına hem indi özümüzün Yazıcılar Birliği'nin olma taba en zor büyüklüklerine köterirge degen takdimini aytayım. Rahmet. Hazır sözünü Elmet'e veremiz. Elmet'e vergense men anlatıp ötem. Mine mında Fakir Safi'nin çıkışında yamıradı. Ustavka düzeltme kirdi. Hemen de bizning Tatarstan Yazıcılar Birliği'nin inşallah Elmet bölüğün ko'rsatı. Şundan da bizning ustavda ul bölükler ko'rsatilmagan. Mine biz bu qurultayda ustavka düzeltmeler kirdi boyunca işçi türküm uyushtiracakmiz. Hem şu işçi türküm yuridik normalarga to'g'ri keltirib, biz yakın gelecekte ustavka düzeltme kiritecekmiz. Hem anda inşallah Elmet bölükleri de ko'rsatilecek. Elmet, hozir söz sizga beriladi. Elmet. Hazır, ezgine, kütük cemaat. Mikrofonunu alınız ha, Elmet. Rifkat, bu yakta basıldın mikrofon kısıl yana. Mikrofon var. Elmet. Hayırlı gün. İşte sizin bizni. İşte biz. Hayırlı gün, hürmetli prezidium, hürmetli kalemdaşlar. Mene alda şallı bölük işitekisi Fakir Efendi'nin sözleri bile biz olsunca gelişemiz. Andı düzeltmeler kutu bolsa oldu. Ulaşlı bulur hem gün kadar bunu talep eder. Endi kandidaturu meselesine gelgende bizning Elmet bölüğü Arkayıl Zaydullah kandidaturasına to'xtala. Şundan da bugungi kunda devlet bile birlikte işlep deputatның aytır sözü ol barchasına da erişir deb ishonamiz. Shunga ko'ra biz Arkayıl Zaydullah kandidaturasına to'xtalishni qulay ko'ramiz. Rahmet. Şallı bilen Elmet'nin fikrini işittik. Yamagat. Mine bizning hazır kandidatlar turunda fikir alışu. Bir kıskaçağına minut yarım iki söz yazıcı Fevziye Bayramova verildi.
Bunda Remiz Eymetni yaklarga çıktım. Niçin Remiz Eymetni yaklayayım men? Men soңгы 4 yılda idare azası buldum. Hem onun nişik işlegenin üst güzerim bilen gördüm. Remiz bik bıktı. Sözünde dura. Kişisine kaldırmay işin. Bik ziyalı. Halk bilen işliği bile. Bik intelligent kişiye, ziyalı kişiye has bütün sıfatlarda onda var. Hem tağında şosunda itiriydim. Remiz şair olarak da yaxşı şair. Türk dilin bik yaxşı bile. Türkiye'de şehirleri çığa. Minanın bilen bir Türk ziyalıları şıraşuğunda bulganda bu sof Türk dilinde çıkış yasadı. Tatar halkı torunda hikmetli çıkış yasadı. Koyarlarsa da Remiz'ni bir Tatar ziyalısı etip kabul ederler. Onun bile Fuat eğitip ettiğinde yetekçilik tecrübesi de var. Tukay Müziği'nde, Şerif Kamal Müziği'nde işledi. Koydağına işlese de bizim bari tip yakşı yaptığına görsetti. Bizge bile şuşunda ziyalı kişilerge tapçırığa gerek. Mena bunda nişleptir sövdeydi eğer hakimet bilen birge işlerge gerekti. Bizim Tatar yazıcılarının köpçiliği şu istepken Remiz Eymet de hakimette karşı tügül cemaat. Onlar bir tügül. Min indi patıdayken koy vakitte tenkitlimde Remiz'de min bir paşanda Tataristan istepçilerine hakimette karşı noşar söz işitkenim bulmadı hem bulmayacak da. Onlar bilen birge işleyecek ama lakin onların kurşağı bulmayacak. Ayıbrevler gibi. Şu ışık barmayacak, ol halkka yazıcılarına hizmet edecek. Ondan sonra tabi indiremiz, mimoderemiz negine yoklarına çıkmadım. Bir gerek de min yoklarına çıktım, demokratik prinsiplerini. Hatta Sovet çırlarında, Tataristan yazıcıları üzerinin seyizlerinde kemnetli şunu söyleyip aksakallarını hatırlayınız. Bir de üstün etken bunca söylemadılar. Hazır bizning iki prinsip buzular. Birinciden hakimiyet, zakon boyunca hakimiyet ictimai uyuşmaların içki işlerine katlaşırga teyiş tügül. Onlar katlaşa başladılar. Onlar katlaşığına tügül diktavat edeler. Kimini kuyargayla uyuşturdular, gördünüz mü? Nice bittiriptigi kolxozlarda 90% bireler bey, kolxozçılar. Şunun hesabına ayna Putin de öttü, Şeymiyev de öttü, Minnehalov da öttü. Mine kolxozçucu elbet bile şanlı bular bizim bugünkü sükünde. Eminde ziyalılar otura. Hakimiyet yardım etsin, yardımlarını kabul ederiz çünkü bizim naluk hesabından yardım ettiler. Onlar bize ekselerine çıkarıp vermiyorlar. Ama lakin bizim içki işlerine katlaşmasınlar. Hem kimini söylerge gerekin bizge eğitmesinler. Dağın ikinci mine demokratik prinsip buzula, iki prinsip birisi hakimiyet katlaşa, ikincisi mine birisi Erkayil Zaydullah, ikincisi mine güzelinde tıra Remiz Eymet. Erkayil Zaydullah'ın ortunda hakimiyet tıra, yaşırıp da tırmıyorlar. Deputat ettiler başta hakimiyet tıra. Erkayil Zaydullah, hakimiyet arbasında reis bulur gazina. Remiz ortunda, barıtık biz yine. Bir kimi de yok, deputat mandatı da yok. Yetekçiler de yok. Şuna göre eydegiz, türlü kategoride bit bular. Gadil kilgen kişini söyleyip, üst kişine akşamdan kişini söyleyip, tigi söyleyevda bit, Erkayil 6 tavuş kınasıydı, ortunda hakimiyet durmağaç. Endeyse özgerde 4 yıl içinde, yarın mandatı var, daha şuna itesim kileceğim evet. Erkayil'de bik avur bulacak yazıcılar bilen işlerge. Bik avur, halkı duamalırak, yigitinin elbette talantı var. Ama lakin halk bilen işlerge Erkayil'de bik avur bulacak, yüzünü yuvaltıp bitirgen bilgen. Şuşundan çıkıp kalemdaşlarımni şakıram Remiz Eymet'e tavuş berige. Ziyalı, sözünde tıra, şiirleri elbet, dünyanın qaysi ilinde de görsetilip, bütün sıfatları da var. Rahmet, söz şair. Rifat Cemal'ga söz verilen. Cemaat, men gibi hakimiyet bilen soğuşkan kişi sizin arada siyerek, men ondan arada duruşup aldarga gerek girmez. Lakin men antamen bek yaxşı bilerim. İptaşlar,
Biz һәрберебез үзебез турында уйлыйбыз. Иң беренче. Мин дә шулай уйлыйм, сез дә шулай уйлыйсыз. Ләкин бүген безнең язучылар берлеге турында уйларга кирәк. Без бик яратабыз. Без иҗтимагый оешма дип күкрәк сугарга. Иптәшләр, без кайда утырабыз? Бу бинаны кем бирде безгә съезд уздырырга? Безнең бинаны кем тота? Biz men bit qarşı sizga so'z aytmayman, men siz chiqish yasaman. Bizning binoni kim tuta? Biz o'zimiz ro'znosh yeb yashay turgan uyushma tug'il. Biz agarda o'zimiz ro'znosh yeb raisga aqsha to'lasak, binoni o'zimiz tutsak, bizga hokimiyat kerakli. Biz o'zimiz narsa tilasak shuni ishlaymiz. Lekin realist bo'lishga kerak. Realist bo'lishga kerak. Bular hokimiyatga qarshi borib, bino borib qaragan. Lekin bugun bizga mana modniy so'z bor, lobbist degan. Ul manfaatlarini yoqlovchi degan aybir. Bizning manfaatlarni kim yoqlay ola? Sovet vaqtida mening aytib turgan so'zim bor. Raykonga uramatlarda kiraydi deb. Bugungi kunda siz bir qoya eshik ochib kira olmaysiz. Onda butunisi politsiyskiy saqchi o'tira. Kira olmaysiz. Arqayal Saydullaning mümkünlüğü var, vakalatlari var. Ul kira ola. Ham bizning uchun so'z ayta ola. Kirib so'z bundan qichqirib o'tirib bo'lar ol. Mana kirib so'z aytib qarag'iz siz. Kirigiz. Ho'ja xonim, men sizga qarshi bir so'z aytman. Diskussiya uyushtirmaylik, hadi. Ayta olam. Shunga ko'ra Soyuz bizning birlik turida o'ylik, shu turda. Bizga bir premiyalarni kim bersin? Reis kisasidan chiqarib berishdi. Ministerstvo kulturaga borib olasiz. Shunga ko'ra men sizni realist bo'lishga chaqiraman. Matur etib biz qarshi bilan men nishik oppozitsiya bo'lganlarni bunda sizlarga vaqtim da yo'q. Shunga ko'ra iptashlar bunda butun kishi ulug' kishi. Bunda bola chaqa yo'q. Bunda benim so'zga kerakmi yerga siz o'zingiz o'ylag'iz, ham o'zingiz qaror qilasiz. Rahmat. Rahmat. So'z shoir G'azinur Muratga beriladi. Muhterem kalemdaşlar, kaderli konaklar, o'tgan qurultoylarning birinde oqsoqol adibimiz Matullah Yazuvchilar birligine yetakchisine kerakli 7 sifatni sanagan edi. Elbette o yılmayı davlattı ko'plarda. Lekin zamanlar o'zgara tura, vaqt o'zgara tura, bugun endi Matullah sanagan sifatlarga qo'yib ishtiroklar ishtiroklar mümkündür. Men bir namzat misolida, Alkayim misolida şunu sizge belirtmesi bu. Mana Alkayim Zeynullah o'zining kalem kuchi bilan, talantı bilan, adabiy talantı bilan ijod uchun bitta joysiz vaqtda turmush eti, dunyo keti biletirlar, olatirlar, şu mümkünlükle ega iki bir tip yazuvchining birisi. Bu men o'zimdan bir fenomen deb sanayman. Chunki shunday zamonda faqat ijod bilan yashaw. Siz pensioner, bu pensiya tugul. G'azinurga sizlarga erik berik jamoat. Hem o icadının koyusu janrını alsam da, edebiyattaki bütün janrlarda da, onun özünün ciddi sollu sözü var. Balalar edebiyatından alıp, prozı, dramaturgi başta.
Aslında депутат деген сөзіне бек ұғатамыз емес. Депутат болмысы да бұл әлбетте. Ләкин біздің ғұмыр бақи yazıcılar ilerisi her haftada депутат итеп сойланайды, кәнефеге отырғаш. Ол күнді шот дейді өзіне көрәбіл. Әлкайы, ақуйтығыз, өйсәйті болмады, әмі ләкин депутат итеп mandatını iyi oldu. Nik degende. Onun elbette motor yüzü, zemer yüzü için deputat etmediler bütünde. O, yüzünün sollu sözü bilen, yüzünün devleti sözü bilen, bizim Respublikanın en yuvarı iştekçilerinin ihtivarın yüzüne celal etti. Ana şunun için söyle koydular. Hem mındı şahıs şunday sıfatlarga yaşarız. Elbette o bugün günde çok patmalı vaziyette bizim yazmışlar bölgün isteklerine hiç şeksiz mutlaklar deyip sanayım. Hem en mühimi nasıl da mühimdir belki deputatlıklarında. Alkayınını bugün bizim ukşege basıp diye bulgan umgan, talantlı yeşler bazısı da bizim ustazı deyip sanayım. Ustazı biz sallanabız. Bizim yalışlar bölgüne yeşler gelmeyi, onlar şitite, ukişite deyip sallanıp yatabız. Hem de ne yapalsa o Alkayı, şu yeşlerin ustazı o doğudan icad meselesinde ustaz. İcad meselesinde. Çünkü onun bilen Fesevindi timagası yaşıp bula, yazgan meselelerini kuşatıp bula, bu her vakitte da bu yaşlarda kirekte yerde biterge, alarga kireçler biterge, her vakitte da Hazin Nurtu gerekler. Oldu. Sıkası bin kalemleşlerine kuşulup, oldaki ağatılarga, Kayı Seydullah'a kavuş birine şaka. Rahmet. Söz hürmetli yazışımız Medine Malikova'a verilir. А на русском языке можно выразить мнение? Конечно. Можно? Reglamentni saklasak edi, yamagat 2 minutga kadar, minut yarım, 2 minut. Biz reislikке taqdim etilgan kandidatlarning bütünsünde bek yaxshi bilamiz. Men endi Fevziya Bayramovaning so'zlarini qovog'lattirmayman, chunki ularga to'lisincha qo'shilaman. O'ldirsaydi, bütün kerakli so'zlarni aytib o'tadi. Lekin mening Almat bilan Cholida yashovchi hurmatli yozuvchilarimizga so'zim bor. Mana ular umidlanadilar. Agarda endi bir председательni ikkinchi bilan alishtirsan, mana shundan tura ularga turli huquq, nima deb aytaymi, bo'laklarga mustaqillik beriladi. Mana bu bo'laklarning statusi rastlanadi degan fikr aytadilar ular. Shunga tayanib fikr yuritilar. Lekin bu durust değil. Bu statusni ana председатель o'zigina da belgilay olmaydi. Ona elikten eremisde belgilay olmasaydı, ona ularga bira olmasaydı ko'p misrasalarda. Lekin eremis ularga e'tiborsiz bo'lmadi. Qadrli qarindoshlar, ular sizga e'tiborsiz bo'lmadi. Ul Soyuzda ishladi. O'rinbosar bo'lib, председательning o'rinbosari bo'lib ishladi, ham ishlagan chog'da men sizdan ishda qatnashmasadan men bilib turdim, eshitib turdim. O bugünlüklerinin işçenliğine bir taraf bulmadı ve sizge karşı bulmadı. Bunu ise siz nerseni beklemeni yüzünüzde bilesiniz. Şuna göre bu delil bana karşı tavuş verige negiz bir bula olmayın. Bu sıyız halipse bugünkü günde şu sıyızda halipse bunu omturda söz buldu. Bundan sonra hallettiler sizge ilişkili vakaletler verirler. Başka meselelerde öğrenizge bir neydi karşılık yok. Menimce. Benim fikrim şundaydı. Ben Fatih Ali Gül'ün bilen Fevziya Bayramovaning sözüne doğrusun çalışmışlar. Hem bir anlaşılmamışçılık vardı. İstanadım ben bunda. Rahmet Medine Hanım.
Cemaat biz grafikten çıkıp barabız, uzun söyleyimiz, reglamentga sıyışmayız. Kıska gına zinhar için biz kündekli bilen bu işin tügelerge değil. Hadi, kıska da. İkişer kişiden artırmayıp deyip biz kiliştik diye cemaat. Уважаемые литераторы Татарстана, вот сейчас мы должны совершить такой очень важный, серьезный шаг, выбрать руководителя Союза писателей нашей республики. Вот мы, прежде всего, обращаемся к личностям, но мне кажется, мы должны личность подбирать к тем качествам, которыми должен обладать руководитель такого союза. А какие качества это прежде всего, на мой взгляд? Ну, прежде всего, раз речь идет о литературе, о языке, то это должен быть человек, уважающий свою национальную культуру. Безусловно, национальная культура, как правило, складывается из двух таких компонентов. Это язык и религия. Второй момент, который требуется от руководителя Союза писателей, это должен быть человек, который с одинаковым уважением относится и к зрелым авторам, и понимает, тонко понимает молодых авторов. Это не просто руководитель, это должен быть талантливый человек, который проявил себя в своей области, которого знают не только здесь, в Татарстане, в России, но и за рубежом. Это должен быть человек, который имеет уже опыт руководителя в рамках вот такой организации, как Союз писателей. И вот учитывая все это, мне кажется, что соответствует этим качествам Рамис Аймет. Вот, а если теперь о личных качествах говорить, то руководитель Союза писателей должен быть человечным. Ведь писатель это тот, кто знает душу человека. А вот Рамис Аймет, он постоянно проявляет вот это вот понимание, чуткость к человеку. И в то же время это трудяга, с утра до вечера, который сидит у себя в кабинете или на выездах, и который постоянно на связи с разными инстанциями. Мне приходилось просто попадать к нему в кабинет, когда к нему звонил из Турции коллега-писатель. Регламент. И последнее, что я хочу сказать. Вы знаете, вот он одной фразой смог охарактеризовать татарскую литературу, татарскую поэзию. Он мне как-то сказал: вы знаете, татарской поэзии вся с грустинкой. И вот я понял тогда суть действительно национальной поэзии Татарстана, татар. Спасибо. Hazır söz Daniel Sayıklık'a verilir. Hürmetli toğanlar, benim şuna aytasım keler. Mana Yazıcılar Birliği'nde işlegen mında iптәшләребезнең утыра, Рафис Кабанов утыра, безнең Ринат Мөхәммәдиев унда утыра. Шул ук рәвештә мин бит инде союзны җитәкләгән кеше. Менә Рамис белән без инде туганнан бирле союзда эшлибез. Мин Әлмәттә дә эшләп кайттым. Казакъстанга барасыңмы, Кыргызстанга барасыңмы, зур галимнәр янына барасыңмы, кайгына барсаң да, исемең дә, дәрәҗәң дә булырга тиеш. Гәүдәң дә булырга тиеш, кыяфәтең дә булырга тиеш, һәм погоның да булырга тиеш. Сез шулай, менә исегезгә төшерегез әле, миңа кергән ипне. Китабымны чыгарыгыз, миңа шушы ярдәмне бирегез. Менә миңа бу ярдәм сезгә сорарга җиңел. Менә мин аны шушы 5 елга якын тормышымда аңладым. Аны шушында утырган иптәшләрдә аны Рафистан.
Сұрарға жеңіл сұрайбыз барыбызда. Қоян алырға. Кім аны бізге береді? Инде әйтсем әйтем инде, біз бит ижтимағи ұйышма. Біргіне республикада біздегіне бой бір бар. Сіз айтасыз, жәләр біле. Жоқ, жамаға. Взнос білен гіне ешап болмайды. Мен бит шығышымда айттым. Әгер де біз республиканы милләтіні сақлайбыз дейбіз екен, біздің президентіміз ана Марат Құттышынды қойып, шошындай комитетлар ашмас еді. Біз бірге болғанда ғына жетекшілік білен қабаттап айттық. Жетекшілік білен аңлашып іштегендегіне, міне сіз сұраған китапны да шығар аламыз. Hem şu yol yırtımala baralarız. Onlar bittirsin neytirgede. Siz anlıyorsunuz mu ki? Onlar naruşini bile baralar bizge. Bu akşamı bile. Anladınız berekeyine gittikten. Mine şuşundan fikir yırtırız de. Hem siz bir edipler, yazıcılar biraz gına uyli biliriz. Mine min şunun içinde, şunun içinde. Mine bunda tojı, mine birlik kentlerinde miterketilevşiler vardı. Mini iki kullap varmayacak mı? Hani yarayın. Allah sakladı. İnfarkt bilen sultanlar. Sizge jingil ol. Şuna göre de davaytı uylibız. Hem indi şınnap da kukreyen kirip mikrofondan bütün dünyaya özünün ağzını sola duran kişini biz söylerge deyişler. Rahmet. Ferit Yakın kim turunda söylüyorsunuz? Ferit. Bunda biz kabatlanmasak idi. Bir kıskaca gana. Elbette kıskaca gana bulursunuz. Ben burunga edebiyattan, bugünkü edebiyatga kadar her birinizin ijatınızını, hem burungunuzda yaxşı bugünkü kuraydı. Vakit ürkten mında edi. Vakit ne yok dediler. Necibe Safiya'dan soradım, vakit imam falan söyleştin mi dedim. Söyleşmedim dedim. Siz şunday bir şak kandidaturiz gisiz. Hemen kandidatur için hatta vakit imamov. Şallı'da idare etti, uyuşturdu. Gazetini alıp bara, akıllı bilimli, eserlerini yaxşı bilesiz. Ben Erkayıl bilen yollarda yürüyen kişi. Erkayıl bilen şiit tübeklerde bulgan kişi. Remisini de yaxşı bilen. Onlar başçısı da elbette işleri bilen, layıklı kişiler deyip bilen. Ama ben alga çağıran vakit imam. Hem en akıllı iş bulur idi. Siz eğer de vakit imamlıkka şan tapşırsa, hem eğer de o özet tilep alsa bu iş ne şulay olur. Onun bilen söyleşmedim, Necibe Safiye'de söyleşmeden, özünden sırada. Rahmet cemaat. Biz grafikten çıkıp barabız cemaat. Kimde kim? Rinat Muhammediyev'e söz bire, Moskova şehri. Cemaat şunun bilen kandidatlar turunda fikir alışını tamamlarımız, mandat götürüp men tavuşluk koyacakman. Çünkü biz grafikten çıkarız cemaat. Elbet kandidatlarının özlerinin de programmaları turunda söyleşileri var. Biz siz bik sözle rahmetiniz Ринат Сафиевич. Уважаемые мои друзья, hürmetli kalemdaşlarım, ben bu tribunaga yazmışlar birligi siyasi tribunasına indi 22 yıl çıktığım yılıydı. Lakin ben çıkarga özümni mecbur ettim. Çünkü Yazıcılar Soyuzu o bizning biyografiya, yazmış 10 yıl Yazıcılar Birliği'ni yetekledim. 10 yıl Sergey Vladimirovich Mikhalkov hem Yuriy Vasilyevich Bondarev'nin orunbasarı olup işledim. Birinci orunbasarı da olup işledim. Hem ben qaydağına bulsa da yazıcının kim ekenini anlayayım. Mana bunda reis olurga takdim etilgan kandidatlar barısı da yaxşı, barısı da qadrli, öz hem birisi de kişi tugul. Lakin bugünkü günde mesela men yışkına yürüyüm. Kaçandır Tatar edebiyatına, Penzadan da kelgenler, Rязан'dan da, Tüben Novgorod'dan da, Mari'dan da, Mordova'dan da, her taraftan Sibir'den de, bu regionlarda men daimi bulup duram. Bilesiz mi? Tatarca söyleşebilmegen kişilerde, meşitte de Urusçağına söyleşerler. Halık ram kısmına iç gitkiş sungu 10-15 yılda nık kısıldı. Şu şartlarda biz
рәисне һәркайсы минем өчен кайсы яхшы булыр буларның дип тавыш биреп утырсак, без бик зур хата ясаячакбыз. Яхшы егетләр бар, ләкин беләсезме, тешләгән җиреннән үзә торган, суккан җиреннән җимерә торган, теләсә сәхнәгә менә минем кебек сүз бирмәгәндә дә әрсезләнеп менә торган кеше кирәк безгә. Ул хакимият кешесе дигән сүзләргә мин гаҗәпсенеп карыйм. Мәсәлән, мин үзем һич кенә дә Татарстан хакимияты кешесе итеп саныйсым килсә дә, саный алмыйм. Чөнки үзегез беләсез барсында. Ләкин бүгенге шартларда Рыкай Зәйдулла кандидат булса, мин аның әти-әнисеннән яхшы беләм. Ул кадәр аның әтисе кебек, Рафаил абый кебек зиялы кешене мин бик сирәк укытучылар арасында күргәнем бар. Ул бүгенге көндә теләсә кайсы трибунага чыгып сүз әйтә ала торган кеше. Хәтерегездәме? Туфан Миңнуллин депутат чакта. Bütün депутатлар отмык килеп торса да, Туфан Миңнуллин чыгып чыгадыр иде. Госсоветның фикерен үзгәртеп куя иде. Туфан абый киткәч ниләр булганын хәтерлисез. Тел турындагы мәсьәләне хәл иткәндә бер кеше авыз ачып сүз әйтмәде. Һәм шуңа күрә Татарстан мәктәпләренә дөньяда булмаган хәл татар теле дәресләренә прокурорлар барып керә башлады. Мин Рыкай Зәйдулланы сайларга кирәк дип саныйм. Яратабызмы, юкмы? Безгә рәис кирәк. Безгә милләтебезне сакларга, республикабызны сакларга һәм туган телебезне якларга кирәк. İktиbarınız için rahmet. Kadirli delegatlar, Yazıcılar Birliği reisliğine kandidatlar turunda fikir alışında şunun bilen tügerliyiz diler. Sol kişiler mandatlarını giderler. Zimri Masurov söz başında aytdı, edebiyatının edep sözünden yaralığın, anın biz hemmemiz bile, lakin menimçe yazıcı için edep düşüncesinin gerekli söz aytı uğruna tırnaklanıp ağız yumur tügül, her daim galillik prinsiplerini yaklağı teşkil eder. Yazıcılar birliği bizim için profesyonel sayısına tügül, milletimizin bir içtimai merkezi, yılışları edebiyatımız turunda fikir alışı bilen birge, milli medeniyetimizin menfaatini yaklağı için büyük minber bulurga deyiş. Dirisine itirek gerek, soңғы yıllarda biz özümüzün misyayından öte düştük. Elitten kalgan büyüklükünü bizge kavatlı alırga gerek. Tataristan Yazıcılar Birliği'nde 500'den artık yazıcı var. Bu bir zor keş. Her kim üzü kugan mektepliğine şıklık kalsa da, edebiyat bilen kızıksınışı bir neçe balanı üstündür alsa, bir iyilikleş bulur idi. Yazıcının en zor buluşu yaş bulunda milletimizge, medeniyetimizge mehabbet uyatır. Mektep okuşları bilen aşılaşmalarını sistemalı devam ederek. Motor misal etip Arşa rayonun giderek bola. Anın başlığı her daim yaktaş yazıcılar bilen aşılaşıp tura, edebi kişiler yaşuza. Arşalar hatta mektep okuşları için isteme edebiyat sıfatında körünüklü yaktaşların icatından təşkil eşitomluq rəssamat edən əşə etdilər. Müslimlər də bu üniversite sanatmayı, bütün rayonlarına da bu işə tartıra kilək. Hər birinizə məğlum, Bultur Tataristan prezidenti huzurunda Tatar Tilim Satlıq Müştəri Komissiyası işi başladı. Əlige anı millətpərvər şəxs Marat Əhmədov jedəkli, Yazıcılar Birliği əli komissiya bilen ingeyin qoyub işləsə, nəticə tağında görkəmərək olur idi. Komissiya jedəkçiliği buna əzir, Marat abi yazıcılar bilen birinci uçuraşıqda uzdurdu. Biz de çingsizlanıp alarga uçururga tıyış. Tatar yazıcısına bir kaçanda ister yanında tınışkına icat itip oturu nasip bulmadan, bu her vakit içtimai işlerde aktif katlaşkan. Tukayının min kıyıp kuygan şagirine tügül degen sözlerin iskeçeriyiz. Biz türlü, мы разные. Среди нас немало русскоязычных писателей. Их чаяния и пожелания мы должны услышать, а начинание поддержать. Поэтому руководитель русской секции должен участвовать в заседаниях правления на постоянной основе. Возвращаясь к вопросам премий. Премии имени Державина и Горького должны присуждаться лишь русскоязычным писателям. Я в этом глубоко убежден. Думаю, с помощью юриста должен быть разработан документ как дополнение к уставу, где будет прописаны правила применительно к разным сферам деятельности Союза писателей Татарстана.
данное время писательской организации царит правовой хаос. И вообще пора организовать рабочую группу по изменению устава Союза писателей, приведению его положений в соответствии с современными реалиями. Неоднократно поднимался вопрос о ситуации с художественным переводом в республике. Эта тема с каждым годом становится все острее. Ушли корифеи художественного перевода, которые активно переводили татарских писателей долгие десятилетия. Есть переводчики среднего поколения, но их можно пересчитать по пальцам одной руки. Они занимаются переводом свободное от основной работы время. А новое поколение на это архиважное дело просто не идет. Нет планомерной работы в этом направлении. Если мы не займемся этим вопросом, то через 10 лет татарских писателей переводить будет некому. Мы должны заниматься переводами и на другие языки, прежде всего на родственные тюркские. Нельзя сказать, что ничего не делается в этом направлении. Изредка появляются книги на турецком, азербайджанском, казахском и на других языках, но нужна системная работа. Для этого, думаю, надо организовать Центр художественного перевода при Союзе писателей Республики Татарстан со штатным редактором. Нужна четкая стратегия развития перевода республики, нужно привлекать молодежь, изыскивать средства и проводить переводческие семинары, конференции. Для этого, думаю, нужно учредить специальные премии для мастеров перевода, например, имени Рустема Кутуя. Yazıcılarımızın kübüsü ilkenleşte ağırışılarda baydak. Menimçe muhtaç yazıcılarga maddi yardım ettiği için indir fond uyuşturmak gerek. Bizde edebi fond var idi, lakin o yetekçisinin küp duruşluğuna karamasdan işlep gide almadı. Men kaybır işmekerler bilen gaplaşırken idim, fond uyuşkan kaldalar üzerinden yardım eteceklerini bildirdi. Elbette vəqdəni 3 yıl kütlesi dikalık eğitimi, lakin tırışkan tavar, taşka kagar degene de var. Sosyal ehemmiyetli eserler yazı için yazıcılara grantlar verip praktikasını devam ederken. Biri de ilksizden Kanara'nın külemi turunda etmiş yapılmayı, gazete jurnallarda basılgan yazmalarga kalem hakkı bütünlük tülenmedi yerli. Tatmediye kirgen basmaların tirajı kimüge zarlanarız. Hak tülenmege şu oku için kızıklı, sifatlı materyalar sirek basıla, okusu ise hazır bir tanımlı aşıklı kebekten ayırabilir. Boşlu çıkımlarda bizim basma sözün taralığına kirter oldular. Alternatif taratıyularını zirekilektir belki. Bu şu maddede min tezislarının Kazanlıkları jurnalın misalga örnek edip getirelim. Menanda türlü konkurslar Rüstem Galil'in türlü konkurslar uyuşturu yardımında, grantlar yardımında bir küp eserler, bir küp yazıcılar bizim kalem ustaları celip edildi. Hem jurnalın da tirajı ciddi bin arttı. Bu bütün bizim Kürşi tebekler bilen yine tügül, Meskev'de de kalın jurnallar, andik tirajlardan çıkmayı. O diye kitaplar çıkarır için de cayga salı yakşı olur idi. Küp kişinin gımırı yoldaydı. Alar için bu en optimal varyant. O küp müdürü devam eder, lakin şuvay sistema sağlar gerek. Dilimiz mi, tilemimiz mi, geçeyişimizde internet ütüp kirdi. Kompüter bilen tanış yazıcılarının saytını aşarlar gerektir deyip sanıyorum. Lakin en mühimi yazıcılar birliğinin üst saytı minlegen edebiyat siyişinin üst siresine ziyaret iş. Girişip bulur mu bunlarga? Girecek gösterdir. Yazıcılar birliğini alganda bugün təqdim edilip irteg alma uçuratları da oldu. Menimçe birlikte təqdim edilgen yazıcının eserleri başta yazıcılar birliğinin saytına koyulurga. Aların beylöyde cemaatçilikte katnaşır atıyış. Belki egzalikka kandidat statusun geri kaytara gerektir. Eli gol bulgan. Görünüklü yazıcılarımızın icat kişilerin, gımır beylemlerin zor zallarda ötkeri tradisisinde yanartıra gerek. Bilgili, zahmetli virüs bizge üst kabilelerin kırttı. Lakin uluter, edebiyat kalır. Elbette bu Tukay Klubu'nun işçiliği kimi tüydügen söz tügül. Edebiyatın kileşegi yaşlarda, Mınarşı'da yazıcılar birliği emitli yaşlarga iktibatsız bulmadı. Yıldar abi yüzü işçendiğini isketçiliği. Anardan sınıfta yaşlar icatına iktibat güçlü oldu. 10 yıl çamasılıktine yaşların yazmaları toplanan Akyul, Devam Cintıkları Tatarstan kitap neşriyatına çıktı. Mehmet Mirza Reis'i vaktinde alarını Vakif Nuri bilen min tizip çınardan idi. Bu yönleşte işine devam ederek gerek. İdil yaşlar yüzdeki yıl sayın idilim akşarları edebi yazışını tükere. Bugünkü yaş yazıcılarımızın hemmesi de şu konkurs aşağı üttü. Üzek bilen yazıcılar birliği kulga kul tutuşu işler yetiş. Sıngı yıllarda Kalep uyuşması yukarı kimelde edebi müzikal kişiler uyuşturdu. Üst saytı var. Fəhimli bəhəslər, fikir alışılar olub durar. Lakin yazıcılar birliği bilen ünitesi yok derli. Yazıcılar birliği binası gençler için tuğan yurt bilen bir doğru atıyış. Elli gerek
Яш ижадчыларны Мәскәүгә Әдәбият институтына юллау бар иде. Әдәбият институты әле дә эшли. Талантлы яшьләребезне хөкүмәттән махсус стипендияләр билгеләп анда укыту файдалы булыр иде. Чит ил университетларына юлламалар бирүдә, аның матди ягын күтәрүдә хыялыбыз безнең. Хыялланырга рөхсәт итегез инде, карачы. Дөнья күрү, бүтән халыкларның язучылары белән аралашу яшьләр өчен үзе дә зур мәктәп. Мәскәүдәге әдәби җәмәгатьчелек белән элемтәләрне җайга салырга кирәк. Надо укрепить связи с московскими литераторами, литературными журналами и газетами. Мы традиционно сотрудничали с Международным сообществом писательских союзов, группой Перевезина. Мы это сейчас, по-моему, оттеснили. Однако, думаю, надо взаимодействовать и с другими литературными кругами, с теми, кому мы интересны, конечно. Раньше мы организовывали публикации татарских и русскоязычных писателей в московских толстых журналах и других изданиях. Это направление работы тоже нужно возрождать. Но для этого мы должны оплачивать эти публикации. Нужно это нам или не нужно? Недавно была создана Ассоциация творческих союзов, вернее, писательских союзов. Туда входят Союз писателей России, Союз московских писателей, Союз писателей Санкт-Петербурга и другие, под руководством Сергея Шаргунова. Если она покажет свою эффективность, и они будут рады нам, мы могли бы там состоять как ассоциативные члены. Если, конечно, члены нашего союза поддержат эту идею. Yazıcıların icatın propaganda bölügün yağadan tırgızırgaydı. Belki menajment boyunca reisin kurumbaşarın bulduru yapışılır. Rayonlarda edebiyat günlerini ötkərib, anda kitaplar satımı uyuşturu için Tataristan Kitap Nəşriyyatı bilen hizmetleşik iterge gerek. Kinematografistlar birliği bilen kinosenaristler hazırlayı için stüdyo uyuşturu meselesindeki üzerinde. Tatar kinosunun kileşegi sıfatlı senaryolar buluğa beyli. Әдәби birleşmeler bilen intilerini gıtırga, Başkırıstanda bizim kişi yazıcılardan tırgan uyuşma var. İjavda, Simbir'de de alır sizlerle işlenlik alıp para. Alır piknikine kimedi elbette, lakin anda başlap yazıcı bizden edebiyatçılar şaptı. Alır bilen geçirerek çıraşıp, master-klasslar ötkelip, tecrübeli yazıcılarımız alarda 3 kişi bulurga deyiz. Belki her birisine bir neçe yazıcını birketirge de gerektir. Yazar gayretleri için tügül, kazan bilen aralaşıcı bulsun için. Yımaqlab etkende, əgər də siz beni saylap dursanız, əlbəttə biz idarə qatnasında təşkil edərək proqramı tizələyəcək şu şaldağı 4 yılğa. Mında indi mindidir ügit nəsihət, həm mina mindir qıyıqlab ettiğən yala sözlər, bayıqlərdən bəqəskə qərətiləməyim, cavab verətiləməyim. Üz namusumuz kuşkança cevap veririz. Çünkü sizden her biriniz şahıs, her biriniz mesela benim için altın beyesine tıraş çünkü sizden her biriniz halkımızda Tatar sözün jitkirişi. Rahmet. Rahmet. Söz reislikka kandidat Ramiz Aymetke verilen. Reglamentini saklasanız edi. Hazırlığına Rafiz Kurban, tertip boyunca. Hayırlı gün, hürmetli kalemdeşler, konaklar, уважаемые коллеги, дорогие друзья, уважаемый президиум. В целях экономии времени и с учетом отсутствия синхронного перевода я решил выступить на 2 татарском и русском языках. Всем известно, что ни Союз писателей, ни литературный институт, даже гениальный Пушкин и Тукай не в состоянии бесталанного литератора сделать талантливым писателем. Задача творческого союза – оказать писателю социальную защиту, помочь ему раскрыть свой талант, создать вокруг него благоприятную житейскую и творческую атмосферу. Менә сез беләсез инде, мин шактый еллар язучылар берлегендә эшләдем. Һәм алга табада шушы вакыт эчендә тупланган тәҗрибәмә таяначагыма һәм идарә эшен камилләштерергә омтылачагыма ышандырам. Берлек идарәсе язучыларның үзләре белән турыдан-туры эшлекле бәйләнеш тота. Тик барыбер танырга тиешбез. Әдәби процесс коллегаларыбызның эш өстәлләре артында, әдәби басма редакцияләрендә, Татарстан Kitap Nəşriyyatı бүлмәләрендә бара. Bu яңа әсәр туу белән бәйле процесс. Әдәби процессның тагын бер юнәлешен әлеге әсәрләрне пропагандалау тәшкил итә.
Минем фикеримче, монысы иң мөһим юнәлеш. На качество произведений Союз писателей влиять не может. И нашу основную организационную работу мы должны направить на пропаганду лучших произведений и их оценку. Поэтому нам нужно усилить творческую связь со всеми каналами радио и телевидения, газетами и журналами, возобновить во всех газетах литературные страницы и, кроме того, восстановить музыкально-литературный лекторий филармонии, который хорошо работал до 1994 года, и активное участие в нем принимали писатели, и, кстати, они неплохо зарабатывали. Һәм менә шушы туган телләр елында Мәдәният министрлыгы әлегә минем тәкъдимемне хуплый беләм. Тагын бер тәкъдимем Язучылар берлегендә әдәбиятны пропагандалау бюросын кабат оештыру зарурлыгы турында. Бу быел Татарстан Республикасы Президент тарафыннан туган телләр һәм халыклар дуслыгы елы дип игълан ителгән елда аеруча актуаль мәсьәлә. Шушы урында бүгенге көндә иң борчыган мәсьәләне дә күтәрергә тиеш була. Бу каләм хаклы мәсьәләсе. Бүгенге язучы һич арттырусыз тоташы белән диярлек матди яктан үз ихтыяҗларын канәгатьләндерә алудан мәхрүм контингент. Газеталар, журналлар, радио-телевидение яки бөтенләй гонорар түләмиләр, яисә тиеннәр генә түлиләр. Китап нәшриятының гонорарлары да шулай ук язучыларның куйган хезмәтенә барабар түгел. Мин әлеге инде күптән илгереп җиткән проблема хәл ителер, безнең республикабызда язучы хезмәте тиешенчә бәяләнә башлар дип өметләнәм. Форсаттан файдаланып, пенсионер язучыларга матди ярдәм күрсәтү һәм иҗтимагый әһәмияткә ия әсәрләр язу өчен грантлар бүлү мөмкинлеге биргән өчен Татарстан президентына рәхмәтемне җиткерәм. Шул ук вакытта инде бу турыда сүз кузгаткач, пенсионер язучыларга бирелә торган матди ярдәмнең суммасын инфляцияны исәпкә алып, арттыру ягына үзгәртү турында тәкъдимемне кертәм. Последние годы писателями Татарстана созданы немало интересных романов, повестей и поэм. Среди них, наверное, есть и такие, которые могли бы быть интересны и для всероссийского, и для европейского читателей, которые могли бы стать основой для создания кинофильмов, киносериалов. Самый важный шаг в этом направлении – это художественный перевод произведений татарских писателей на русский и иностранные языки, в первую очередь на английский. Для стимулирования переводческого дела предлагаю совместно с правительством республики учредить гранты и установить специальные ежегодные премии для переводчиков, например, имени Рустема Кутуи или Сергея Малышева. И в связи с этим хотелось бы секцию по переводу Союза писателей вернуть самостоятельность. Быел Мәскәүдә язучылар берлекләре һәм нәширләр ассоциациясе оештырылды. Аңа тулы мөстәкыйльлек һәм тигезлек саклаган хәлдә Мәскәү язучылар берлеге, Санкт-Петербург язучылар берлеге һәм Россия китап берлеге, Россиядагы иң билгеле әдәби басмалар һәм нәшриятлар җитәкчеләре һәм коллективлары кертелде. Основная цель этой ассоциации – возвращение труду писателя статуса профессии, возобновление регулярного издания произведений национальных литератур, возвращение бывших домов творчества писателей и так далее. Аның игътибары шулай ук яшь авторларны барлауга, талантларга ярдәм күрсәтүгә юнәлдерелә. Союз писателей Татарстана, не входя в состав Союза писателей России, может стать самостоятельной, равноправной единицей этой ассоциации. Минем фикеримчә, бу өметле перспектива. Әлеге мәсьәләне язучылар съезды яки язучыларның тиешле вәкаләтләргә ия гомуми җыелышы гына хәл итә ала. Шушы съездыбыз вәкаләтләр биргән очракта ассоциация керү мәсьәләсен язучылар берлегенең яңа идарәсе дә карый алыр иде. Цифрлаштыру мәсьәләсе бүгенге көндә теләсә кайсы иҗтимагый берләшмә өчен иң мөһим моментларның берсен тәшкил итә. Безгә дә алга таба бу мәсьәләне хәл итәргә туры киләчәк. Нам следует активизировать работу в интернет-площадках, в социальных сетях, готовить и предоставлять различные проекты и мастер-классы с целью привлечения молодежи
творческую среду. Необходимо организовать проведение мероприятий Союза писателей в онлайн и в офлайн форматах одновременно. Yazушылар бірлігінің техник яқтан заманға тең кемелде тәмин етілерге тиешлігі біреуге де шик тудырмас мұғайын. Бүгін ол бізден кеук. Бірлік тауыш яздыру студиясына да, башқа төр мультимедия жиһазларына да бик мұқтаж. Россиядағы милли республикаларының Түрки Dünyanın yazıcılar uyuşmaları bile bağlanışlardan nığıtu, hem ortak proyektlerin tırmışqa aşırı, klasik yazıcılarının isimlerinden birleştirüge yöneldirilgen programlar bulduru, başlap yazıcı talantlarını barlav hem alarga yerden körsetünü sistemaga salu, şulayıp alğa taba işlenirge tiyişli işler. Считаю, что назрела необходимость и внесение корректив перечень требований коллеги по приему в наш союз писателей. Алда тұрған мәсәләр байтар. Мен шығышымда ең бірінші ширатта хал ителерге тиешле дип саналганнарын гына атап уздым. Яңа идарә аларны игътибарсыз калдырмас дип ышанам. Әлеге тәкъдим фикерләрне карап тикшерү, яңалар белән байыту, өстенлекле юнәлешләрне билгеләү аның карамагында. Действительно накопилось немало вопросов, которые предстоит решить новому управлению. Я уверен в том, что все озвученные мною проблемы и задачи выполнимы. Ибо и президент, и правительство, и Министерство культуры республики нас всегда воспринимают как инженеров человеческих душ и оказывают всяческую поддержку. Совместными усилиями мы, безусловно, справимся со всеми вызовами. Бірге-бірге біздің бірлігіміз алдында тұрышы барлық мәселе һәм қиынлыкларына хал ите алашығымызға бір нинди де шегем юк. Игътибарыгыз үшін бик зур рахмет. Спасибо за внимание. Рахмет. Сөз рәисліккә кандидат Рафис Құрбанға беріледі. Шулай ук искә төшерәм, Рафис регламент саклан сырайды. Әзірләнә Вахит Имамов. Hürmetli kalendaşlar, ben bir şartlarını buldurdum. Yarı yarı sizge hazırlık olan günlerde ben Ruzile'ge özümün kandidatürünü koyam deyip etmegen idim. Yoksa internette pişiratı bitirgen bularlar idi. Bundan 4 yılları 5 yılga yakın elek niçik pişiratkan bulsalar beni. Lakin ben bugün rahmet bile Rahman'a benim kandidatürümü takdim ediyor için. Lakin ben bugün birge ko'tarildim. Samalat deb aytadilar men urusda yine. O'zimning kandidatürümü kiralarga bildirgan. Niçin? Chunki bizning eng loyiqli kandidat bizning arada. Anın turida endi ko'pchiliklar aytdilar, o'zi de bek yentikli, bek keng, ham mas'uliyatli ishlar turida bizning planını silab chiqdi Erkay Zaydullah. Eng loyiqli kandidat bu deputat olarak bizning yozuvchilarning manfaatlarini iste o'tkazganning bütün mümkünlikleri var. Anın planı Ramisning planına qaraganda işlerliklere, kengroq, mas'uliyatliroq. Ramisning aytgan ishlarga tilagan taqdimlari, xiyolları Alar barısı da Erkay'ın planında indi kiritilgenler. Hatta bir indi yanıltı işitmedim ben. Hem tanışkına tımlağınızı sorayım. Tanış. Hem Erkay'ın menamında kandidatlar buldu bitiydi. Takdim edildiler. Bizim Vahit İmamov takdim edildi. Min Vahit Imamov'a bundan bir iki anlayalım. Nişlep siyizga hazırlanamız bir nige gazetinde bir nersede bastırmışsın. Yazıcıların bu problemaların siz aldığında bulunan meseleleri ko'tarib deyip. Ol men ayta, agar da indi birarna qarayasam, o'zim kandidatlıqqa qo'yay ekan deb aytarlar deb qo'rqam deydi. Nega mana kechada hatta bu andan chiqatirgan gazetkada bir necha material hazırlab berib shekilli tuyular. Chunki endi gazet qo'l qo'yarga hazırlangan. Ondan sonra ben vakit aytırıydım, sen akıllı kişi, seni maqtadılar, sen samadot alırga tiyiş. Bugün bile hazır benim ortadan ko'tarilib. Men shunday yo'q taqdimni
Рәмискә дә әйтәм, Рәмис, синең платформаңда, синең планында бер нинди дә яңалык юк. Син үзеңне, менә син инде сазлыкка аягыңны атладың, син сазлыкка ныграк батачаксың. Бу союзда эшләп. Кеше белән, язучылар белән матур тел сөйләшеп кенә нәрсәдер эшләп була дип уйласаң, һәм сез шулай дип уйласагыз, бик нык ялгышасыз. Моның өчен бу эшләрне, безнең идарәне, безнең союзны җитәкләп чыгарга бер генә кеше, мин Самауду далам һәм Ркаил өчен тавыш бирегез дип сорыйм барыгыздан да. Рәхмәт итеп. Рафис, хөрмәтле делегатлар, Рафис Харишиш Курбан бик җегетләрчә үтенеч белән күтәрелде. Ул җегетләрчә карар, ул үз кандидатурасын алырга булды. Кем дә кем Рафисның үтенечен Yarag alaysa. Рафис, рәхмәт. Хәзер сүз Вахит Имамовка бирелә. Хәерле көн, календәшләр. Сразу килә Мәдәни җомганы бүген Татарстан Язучылар союзында 50 язучы да булмый. Шуңа күрә Мәдәни җомга газетасы нинди дәрәҗәдәге газет икәнен бүген Язучылар союзы җавап бирә алмый. Шуңа нинди дәрәҗәдәрәк газет чыгара икәнен җитәкчеләрдән сорарыз. Төрттерәсем килми, ләкин аппарат президенты безнең газетта 10 штук алып укый. Һәм бер әйбергә ихтилар иттегез микән? Менә бер кешелегенә күтәрә, аларның башка тәкәсе ясадылар. 90-нчы елларда безнең Югары Советта 5 депутат бар иде язучылардан. Урысча әйтсәң, было из кого выбирать. И без мәнгә салып караганда мөмкинлек бар иде. Бүген мөмкинлек юк. Бер депутат шуңа күрә аңа гына ябышырга мәҗбүрбез. Мин хөкүмәт җитәкчеләреннән сорарым, үтенер идем. Безне алар аермасадык иде. Ркаил дәрәҗәсендәге талантлар бездә тагында бар. Шуңа күрә бер генә депутат безнең Татарстан Язучылар союзына ул бик аз. 2-3 депутат булса, менә ул вакытта икенче төрле әйтергез. Сүзне чыгып сүзне әйтәләме, әйтә алмыйм икәнне. Бердән газетаны алып укыгыз, мәдәни җомга. Икенчедән мин үземнең инде халкымны сезнең алда күп тапкырлар күрсәткән кеше. Шуңа сездән өстемә бәяләүләр кирәкми. Ләкин сүз шул турыда әлбәттә яшереп булган түгел. Шаллада язучылар оешмасы җитәкләгән чагында минем дә хыялларым бар иде, Казанга күчеп тә эшләсәң ярар иде дип. Ләкин бу хыяллар хәзер юк. Мин үземнең эшемнән бер канәгать, мәдәни җомга газетасын мин башка бер генә республикаларда булдыра алмаган дәрәҗәдә чыгарып киләм. Бүтән бер генә милли республикада да мәдәни җомга газетасы дәрәҗәсендә газет юк. Мага İmanınız familiyar olsa. Hem bir gayretmeden icimga. Hem indi özümün kalemdaşlarıma, mine reislik kadaftan itilgen kalemdaşlarıma konuşlar tilep, min üskan diye zorunlu kira olam. Sizge konuşlar birge işlerge olsun. Rahmet. Kadirli delegatlar, хәзер съезд барышын бер кадәр төрләндереп җибәрергә минем теләгем бар. Сүз Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе рәисе Марат Гутуф улы Әхмәтовка бирелә.
Мөхтәрәм җәмәгать, мин сезгә хөрмәтле каләмдәшләр дип мөрәҗәгать итә алмыйм, чөнки 4 еллык бер шигырьдә язып караганым юк. Бу язмышымда мин бит инде гомерем буе иген игеп, терлек үстереп, илне көнне ризык итеп яшәгән кеше. Хәзер сезгә менә бу Дәүләт Советына яңа хезмәт вазифама күчү сәбәпле һәм аның өстенә җитмәсә менә бу президент каршында татар теленең язмышына бәйле махсус комиссия оештырып, аның җитәкчесе булып билгеләнгәч, мин сезгә инде хөрмәтле хезмәттәшләр дип мөрәҗәгать итәм. Һәм сезнең йөзегездә мин әлбәттә үземә зур теләктәшлеккә өметләнәм. Һәрберегезне олы бер тирән фәлсәфәле, милләт җанлы, искиткеч телнең матурлыгын, әдәби нәфислеген үз күңелегез аша тамашачыга, укучыга җиткерә торган, шуның кадәр күп игелек эшли ала торган кешеләрсез. Һәм комиссия сезнең ярдәмегездән башка бер нәрсә дә эшли алмый. Без бары тик сезнең аша гына телебезне саклый һәм халкыбызга бигрәк тә яшь буынга сеңдерә алабыз. Инде менә бу вазифа миңа йөкләнгәннән соң, әйткәнемчә, миңа ул таныш тема булмау сәбәпле, инде аның нечкәлекләрен, проблемаларын тирәнрәк өйрәнү максатыннан миңа бик күп очрашулар үткәрергә туры килде. Нәкъ сезнең кебек язучылар, шагыйрьләр белән дә, җәмәгать оешмалар җитәкчеләре белән дә. Бу миңа берникадәр темага керергә мөмкинлек бирде, әмма ләкин мин барыбер да инде ниндидер җылы сүзләр ишетергә туры килсә дә, бу әле безнең проблемаларга якыная бару дип кенә кабул итәм мин. Чөнки ул күпкә тирән. Дөрес, язучылар берлеге белән аерым кайгыларыгыз белән инде очрашулар булгалаганы бар. Кемгәдер нинди ярдәм дә күрсәтелгәндер бәлки. Һәм инде бу очракта әлеге министрлыкта эшләгән вакытта районнарга, урып җыючыларында әзрәк авыл тормышы белән таныштыру һәм шул вакытта инде авыл тормышын киңрәк яктырту максатында сезгә әдәби әсәрләр язарга, иҗади бер кызыксындыру максатыннан безнең шундый конкурсларда була иде инде. Шуңа күрә менә андый гына сезнең белән кыска гына инде даими эзлекле булмаган безнең аралашу бар иде. Менә хәзер бу яңа вазифамда миңа сезнең белән, мин генә түгел, барлык комиссия әгъзаларына бик тырышып эшләргә туры киләчәк. Инде безнең менә бу комиссия эшчәнлеге кысаларында сезнең иҗат эшчәнлеге белән бәйле әйткәнемчә башка бигрәк тә матбугат чаралары, милли матбугат чараларының эшчәнлеге белән без тыгызлы мөнәсәбәт булдыру максатында бик күп кызыксындыру чаралары булдырдык. Грантлар, конкурслар, бәйгеләр, менә безнең һәр милли мәдәни басма белән республикабызның нинди дә булса уртак проектыбыз бар. Һәм аларның эшчәнлегендә бу үзгәрешне мин үз күңелем белән үзем дә тоям. Аның өстенә инде никадәр генә сөйләсәк тә халкыбызда, бигрәк тә яшь буында безнең татар телебезгә рухи ихтыяҗ юк, соңгы елларда бигрәк тә 2000 еллар басыннан сүрелә башлады дип зарлансак та, безнең милләт җанлы халкыбыз әле бик күп. Менә аның мисалы турында бүген сүз кузгаттылар, татар сүзе дигән безнең конкурс үтте бит инде. Анда бит ул гади 4000 катнашучы түгел. Ул 4000 катнашучы үзенең язмасын тәкъдим итте. Бәйгегә җиңү өчен дип. Ул җиңүчеләр белән никадәр кеше эшләгән, белгечләр, әдәбият белгечләре, тел белгечләре, укытучылар. Димәк, аны бәлки 10 тапкырларга кирәктер. Инде безнең Тимур Юсупов дигән бер кимчелеге булган бер физик кимчелеге егетебез хәтта безнең беренче урынга яллады. Менә ул ничек мөрәҗәгать итте һәм аның ул сүзенә ничек игътибарсыз кала алсын? Кем булып мин туар идем әгәр кеше булып тумасам дип. Хәтта менә шушындый бала тормыш белән шулай көрәшеп ята икән, һәм аның өстенә шуның кадәр әдәби, милләт һәм тел җанлы икән, безгә нинди булырга сезнең белән? Менә бу үрнәкләр безнең телебезнең милли традицияларыбызның киләчәге барлыгы турында сөйли. Инде менә язучылар берлегенә бүгенге менә бу курултайда катнашу уңаеннан да минем нинди шәхси фикерләрем. Язучылар берлеге белән ниндидер элемтә булдырырга тырыштык комиссия исеменнән. Очрашулар да булды. Әмма ләкин язучылар берлегенең эшчәнлегенең нәтиҗәлелеге абруе һичшиксез аның беренче җитәкчесеннән бәйле. Фәүзия апаның сүзендә дә хаклык бардыр. Нишләп дәүләтне бәйлибез әле без үзебезнең эшчәнлекне? Тормыш шундый. Бу
bizning bugungi e'lon etgan bir 3 ta proyektlarimiz belgilarizda, birisi de boshqa jamoatchilik boshlang'ishida ishlangan tanishlar tugul. Millatchonlik qoyatib suylashib ketsa, har birimizning turmush o'tasi bor. Ham bu ishroqda bu yetakchilik hakimiyat organlari bilan ne darajada tig'iz ilmga aralashib ishlavi, u shu shoirlar, yozuvchilar yozmish ishida, ham adabiyot yozmish ishida ne qadar qiyin ol fikrni, ular ehtiyojini yo'qlayala, bu yetakchining obro'yi ham bu shuni bilan turdan turib bayli bo'lacak. Bu haqliq tilaymizmi, tilaymizmi, buni ishtirga kerak ham, buning bilan kelishimiz mumkin tugul. Bugungi qurultoyda chindan da bir necha kandidatura taqdim etildi. Har birisi o'z fikrli, har birisining yetakchi bo'larga huquqi bor so'zi, albatta yozmish bilan siz qadidasiz. Bu ishlarda men mana ovozimdan tortib oldirin afsoshim sizni. Men betida Respublikamizning davlat sovetinin o'tirishlarida, bir o'tirishlarda bo'lgan kishi. Men Tufon abi ketgandan so'ng uning yo'qligini o'zimda yo'qsinaydim. Hamma 40 yil kelib kirgandan so'ng bu hatta Rossiya aytilgan yo'qdimi? Rossiya konstitutsiyasini o'zgarish kiritilgan tovush berdi, qarshi tovush berdi. Buning uchun ne qadar qiyinlik kerak. Ham mana Tufon abi ketgandan so'ng bo'lgan vakuumni bir nechta bizning Rixayl Zaydulloh o'tiraga tirishadi. Ongalar balki yangidan da ko'proq tavakkallik kerakdir. Ham o problemalarga, o temalarga teranroq ko'rishda kerakdir. Endi onun üstünlükleri tümleydiler. Elbette sizge aytıldı. Yazuvchilarning yozuvchisi yetakchisi olarak, onu yozuvchi olarak tanımanız kerak. Bu işrakta hiç şeyim yok. Vekil bilan Anadolu'da ona fikretken fikirler bilan kelişamin. O bütün türlü bulgan devlet büyüklerini alıp bitirgen, İngzur büyüklerinde, endi Tufay büyüklerinde de layık bulgan betinde, ana betinde hizmetsizliğine vermeyler. O sizning turmushda o fikretde şetirikli mesele, dil tavuşlu. Tarih bilan shug'ullanib, Turkiy dunyo bilan tanish bo'lib, mana bu ona hayron zo'r ustunlik berib turmaydilar. Endi mana bu davlat so'rovida deputati olarak birlashganlikda problemalarni ko'rib qo'yib tavakkal, onun deputat olarak qo'ya olib, menimcha respublika yetakchiligining e'tiborini jalb etadi. Onun programmasiga men oshadi. Shunga ko'ra endi men mana sizning bu kandidatlikni shulay qo'llashni so'rayman. Yolg'ishmasiz. Men o'zim bu yigit bilan endi o'rtaq til topdim. Ham uning bilan kelajakda adabiyotimiz yozmish ishida, tug'an tilimiz yozmish ishida men birgalab sizga eglikli bo'lib, respublika yetakchiligining uyushtiruv, finans resurslari bilan shu o'rtaq maqsadga birga to'plab natijali ishlarni deb sizga ishontiraman. Har barchangizga sog'lik, salomatlik tilayman. Ham endi mening fikrimni quloq solsangiz, rahmat. Rahmat, Murat Otosh, rahmat, ixlos so'zlaringiz uchun. Ustav jamoat, hurmatli delegatlar, ustav bo'yicha biz Yozuvchilar birligi raisin alternativ ravishda o'tkazishga tiyishmiz. Bizning 2 kandidatura oldi. Demak, biz ustav talablarini javob beramiz degan so'z. Hozir tovushqa qo'yamiz. Kimda kim Rixayl Zaydullani saylov byulletenini kiritamiz deylar, shu kishilar qo'llarini ko'taradilar. Sanov komissiyasi. Rahmat tushirsiz. Qarshilar yo'q. Tovushqa qo'yam. Kimda kim Tatariston Yozuvchilar birligi raisligina kandidat Ramiz Aymatni byulletenga kiritamiz deylar, shu kishilar qo'llarini mandatlarini ko'taradilar. Rahmat. Rahmat. İnşallah bilan rahmat. Unda Demak biz saylov byulletenini 2 kandidat, ya'ni Rixayl Zaydullah ham Ramiz Aymatni kiritamiz. Bizning Qozonda da, Sho'g'li maydonchig'ida da
әлбәттә дә санау комиссияләре билгеләнде. Без аны үзебез сайладык. Менә Казандагы сайлау комиссиясе күрше бүлмәгә җыелсагыз иде, менә бу хәзерге процедурадан соң. Хәзер кыскача гына сайлау барышын аңлатып үтәм. Менә мандат комиссиясе мәгълүматларына караганда, Казанда 167 делегат катнаша, Чаллыда 15, Әлмәттә 27 һәм безгә Zoom буенча 27 язучыбыз катнаша. Мандат комиссиясе әйтүенчә, мандатлар бөтенесе дә тапшырылган, мандатлары дөрес, алар сайлауда катнашырга хокуклы. Гомумән безнең уставта әйтелгәнчә, безнең Татарстан язучылар берлеге әгъзасының һәрбер әгъза сайлауда хәлиткеч тавыш бирү хокукына ия. Хәзер аңлатам. Тавыш бирү яшерен рәвештә гамәлгә ашырыла. Бердәм үрнәктәге бюллетеннар буенча 3 мәйданчыкта катнашучылар өчен бюллетеннар санау комиссиясе вәкилләре тарафыннан бирелә, исемлек буенча бирелә. Барлык мәйданчыкларда да тавыш бирү өчен кабинкалар һәм урыннар җиһазландырылган. Съезд эшендә видео элемтә форматында катнашучылар өчен тавыш бирү түбәндәге 2 вариант буенча тәкъдим ителә. Менә Zoom буенча катнашучылар комиссия рәисенә тәгаенрәк әйткәндә 8 93 77 71 403 телефоны буенча шалтырата алулар. Хәзерге заманча коммуникациялар талабы буенча ул эшләнә һәм шалтыратып үз нинди кандидатура яклауыгызны сез тәгаен әйтә аласыз. Булар Zoom элемтәсе буенча. Хәзер кабатлыйм. Яки менә икенче вариант та бар. Сезнең телефон номерына бюллетень җибәрелергә мөмкин. Һәм җавап хәбәрендә сез үзегезнең карарыгызны ачык белдерергә тиешсез. Сайлау комиссиясе рәисенең телефонын яңадан кабатлыйм. 893 77 71 403. Bizde 15 cemaat bu tarafta eğitildi mında. Şallıda 28. Hürmetli kollegalar, hürmetli dostlar. Әлегә biz моңа кадәр кабул ителгән устав белән эшлибез. Һәм безнең уставта язылган сайлау бары тик яшерен тавыш белән һәм бюллетеннар белән генә. Хәзер мин әйтик, шалтыратып әйтәм Казандагыларга, һәм алар комиссия рәисенә һәрберсе тотыначак шалтыратышырга. Бу Zoom белән кергәннәр съездны карый, күзәтә, ләкин аларның тавыш бирергә хаклары, хокуклары юк. Бары тик яшерен тавыш, бары тик бюллетень гына. Шулай булмаса, без уставны бозган булып чыгабыз, һәм киләчәктә әлеге мәсьәләне югары мәхкәмәләр хәл итәчәк. Рәхмәт, аңлашылды. Әмма ләкин безнең устав менә пандемия кебек афәт әле горизонтта күренмәгән чакта эшләнде. Аңлашылганча, бик табигый безнең уставта пандемия дигән сүзләр юк. Шундый көтелмәгән ситуацияларда без нишләргә тиеш, андый төзәтмәләр юк. Шуңа күрә хәзерге коммуникациялар заманында biz бит инде алдан ук расладык, менә Zoom'da, видеолемтәдә катнашалар безнең делегатларыбыз. Монысын уйлап бетерәбез. Владимир Мазитович, менә киләчәктә без пандемия һәм форс-мажор чорларын менә без аны кичердек. Менә шуларны күздә тотып, без уставка үзгәрешләр керттербез
hem ol Юстиция министрлыгы tarafından raslanır, hem kileşekte indi biz siz təqdim etken variant bilen saylovlarını zaman şəhitib uyuştururuz. Əlige bu dürüst tügül. Anlaşıldı, anlaşıldı. Mısır sonuna. Hayır, anlaşıldı. Hem ne işledi saylov komissiya reisine yine şaltıradılar. Bütün aqzalarga, bütün anın komissiyasına video bilen de tügül hatta. Onun təqdimin bütün şöpni komissiya tügül. WhatsApp'tan da jiberip bola, anda bir yazılgan, ol bir dokumental. Hürmetli delegatlar, benim sizge iki ötünüşüm var. Birinciden, bu saylovlarda aktif qatnaşsağızıydı, kitip barmasağızıydı. İkinciden, benim sanov komissiyalarına ötünüşüm, bik talepşen, gadil rövüşte, haramlaşmışşen, biz bütünümüzde kalem ahilleri, biz kulubuzda kalem alganbız. Kalem algan kişi haramlaşırga tiyiş tügül, bik de gadil sanov olurga tiyiş. Şuna göre sizden ötünüp sorayım, bu saylovlarda bütünümüzde tavuş berseydi. Çünkü bizning tavuş ol yazıcılar birliginin kileşek yazmışın kalite. Biz reis saylarga tiyiş, idare saylarga tiyiş. Neziba Safina. Birinci protokolunu рассларга керек. Протокол счетной комиссии номер 1 от 3 марта 2021 года, повестка дня, выборы председателя счетной комиссии, голосовали единогласно за Рифата Джамала. Bu birikmeni raslap ötüğüzden sorayım, mandatlarınızı köterseniz dedi. Rahmet düşürünüz, karşılar. Протокол. Bir karşı. Devam ediniz. Протокол счетной комиссии номер 2 от 3 марта 2021 года. Получено 180 бюллетеней. Роздано 160 бюллетеней. Остались нерозданными 20 бюллетеней. Погашены путем вычеркивания 20 бюллетеней, которые остались нерозданными. Они здесь, все бюллетени здесь. Значит, результаты голосования. В Казани за Ракаэлу Зайдулу отдали голос 91 человек. За Рамис Аймата в Казани отдали голос 64 человека. Испорчено бюллетеней 5. Из них в 4 оба кандидата вычеркнуты, в одном бюллетене оставлены оба кандидата, то есть безрезультатно. В Набережных Челнах за Зайдулу 23 бюллетеня, за Рамис Аймата 5 бюллетеней. В Альметьевске за Ракаэлу Зайдулу 8 бюллетеней, за Рамис Аймата 5 бюллетеней. Итога за Ракаэлу Зайдулу отдано всего 122 голоса. За Рамис Аймата отдано всего 74 голоса. Счетная комиссия, председатель, все члены подписались, никаких особых мнений нет. Прошу. Saylov komissiyasının ikinci birikmesini raslap ötüğüzünü sorayım, mandatlarınızda köterseniz edin. Düşürünüz, karşılar yok. Rahmet. Результатно? Результат счетной комиссии. Зон бойынша düşeriz. Зон бойынша Рамис Аймат өзі қаршы болды, һәм біз зонны көпмәдік. Mene bunda elbette cemaat biz bit siyaz başında oğlum zonda falan kişi katnaşa deb ettik. Alarning mandatlarini rastladık. Alar siyazda katnaşırga hukukluydu. Alar öz tilaklari bilan siyazda katnaştı. Elbette bunda indi bu zon boyunca katnaşkan kişilerin hukuklarini buzu ko'rinib turadi elbette bunda. Ama lakin hali biz video konferensiya formatında zonlar bilen işitiw meselesinde biz zaman büyüklüğüne demek ko'tarilmaymiz. Bugünkü zamanın hazır kommunikatsiyaları beknik olga ketdi. Hazır
Zoom yardımında video konferensiya formatında hazır sessiyalar da o'tkaziladi. Hem başka şunday cevaplı forumlarda uyushtiriladi. Hemen de tovush beruvlarda mana shu zamancha kommunikativ choralardan foydalaniladi. No, men endi sizga qo'yaman endi bu mana bu agarda Zoom'ni yo'q Ramis o'tiradi. Demak, Zoom bilan tovush beruvchilarning saylov ma'lumotlarini demak bu umumiy hisobga kiritmaymiz. Ha? Çünkü 20 tovuş, hatta bütünüsü anlaşım bulsa da 94 tane şey. O ne prinsip? Haydayız, biz hali İran'ın da jetmegen belki indi sonundan söz bulmasın için, gavga ko'tarilmasin için belki indi bu yılı belki kiritmeskedir. Biz şulay, şul fikirge keldik çünkü доказательный bazı big naşa. O skandalga kitirecek. Hem şunun için biz kiritmeskedir. Biz kurduk dikine, buna büyütünler nesizim oldu. Yarar, bunda bir kadar bizning Zoom bo'yicha tovush bergan yozuvchilarimiz, ular bizning yozuvchilar, ularning azrak huquq buzuvlarimda ko'rinib turadi. Shulay da haydagiz kimda kim Zoom bo'yicha tovush beruvchilarning ma'lumotini kiritmaymiz deylar, sul kishilar qo'llarini ko'taradi. Mandatlari. Rahmat, tushirigiz. Qarshilar yo'q, bir tovushdan. Ha, Nasiba Safina. Yarın bir tavuş katsa, iki tavuş, hayır, iki tavuş. Demek, hayır, hayır, hayır. Biz biletinlerini bir urumga toplayacakız. Hele şu andan da, elmetten de biletinler kileşecek. Bir zor konvertga salıp, Ruşetkende pişat etip, ana seyfta saklayacağız. Çünkü türlü uçraklar bulurlar ki. Yok, arşiv katı kuralım, arşiv kayırtarak. Hürmetli delegatlar, tavuş biru ma'lumotları ma'lum, siz hammangizda eshitdi. Irkayil Zaydullah için 122 tavuş berilgan, Ramis Aybat için 74 tavuş. Şulay etip, eng zo'r ko'pchilik tavuş bilan, hazır. Irkayil Zaydullah reislikka uza degan söz. Bizning ustavda aytilgan birlik reislari yashirin tovush bilan saylana, ham kim kvalifikatsiyali ko'pchilik tovushni ola, shol jinggan bo'lib sanala. Bizning mana o'tgan siyozda da shunday hal bo'ldi. Bizning ko'pchilik tovush bilan mana Danil Salihov jingdi, ham rais bo'ldi. Demak, ustavda anda kvalifikatsiyali ko'pchilik tovush bilan deyilgan. Ko'pchilik tovush. Bunda 122 bilan 74 ni chaqirtirib qaramiz. Bunda endi Irkayil Zaydullah ko'pchilik tovush bilan jingga erishgan bo'lib chiqadi. Qisqacha. Hürmetli kollegalar, hürmetli dostlar. Min şahsen üzümde, hem күзәтүчеләремдә сайлау комиссиясының эшен энә күзеннән үткәргән кебек тикшереп карап тордылар.
Менә мондый нәтиҗә. Казанда баштарак 162 кеше теркәлгән иде. Аннары безнең соңрак килделәр, соңарып 167 кеше. Чаллыда безнең 27 кеше. 27. Әлмәт 15 дигәннәр иде. Бу ялган. Әлмәт 13, 200 зум саналмый. Шулай итеп, съездны ачылганда безнең җәмгысе 207 кеше катнашты. Безнең кворум буенча 217 кеше булырга тиеш. Димәк, biz съездыбызны кворумсыз ачып җибәрдек һәм безнең тавышка куелды. Менә шушы динне законны бозып. Икенчедән, башта 160 бюллетень бирелгән иде. Аннары 20 бюллетень истәлде. Димәк, барлыгы сайлау комиссиясында 180 бюллетень. Иң азактан сайлаулар биткәч, Рифат Җамалның кулында 25 бюллетень файдаланылмаган бюллетень калды. Шуларны истә тотып, Казанда 155 кеше тавыш биргән. Иң башта 167 кеше булган, кайберәүләр киткәнме, ниткәнме? Казанда 155 кеше тавыш бирде. Чаллыда килгәннәр иде 27, сайлауда катнаша 23. Әлмәттә катнаша 13 кеше. Димәк, безнең сайлауда катнашты 191 кеше. Кворум 217. Съездның башыннан азагына кадәр без уставны бозып, Татарстан Язучылар союзы кабул иткән уставны бозып, бүтән кыскасы бу сайлау дөрес түгел. Кворумсыз Рәмис, аңлашылды. Хөрмәтле делегатлар, без съездның башында мандат комиссиясын сөйләдек. Съездның башында Казан мәйданында сайлау комиссиясын расладык. Һәм шулай ук Чаллы, Әлмәт мәйданнарында да сайлау комиссияләре расланды. Biz мандат күтәреп аларга вакалет бирдек. Алар җаваплы комиссия әгъзаларына әверелде шушы минутта. Безнең аларга ышанмаска хакыбыз юк. Монда Рәмис каяндыр ниндидер мәгълүматлар алган. Biz каян алдык сен инде бу мәгълүматларны? Зиннур мөмкинме бер сүз? Санау комиссиясы рәисе Рафиҗан. Җәмәгать. Рәмис туган. Син кешеләрне хөрмәт ит инде. Әгәр дә ник син катнаштың сайлауларда, анда кворум булмагач, син җиңсәң, кворум булган булыр, син җиңмәгәч, кворум юк. Җыелыш башында бөтен кеше тавыш бирде, ашабызмы без, ашмыйбызмы? Алай миңа ошамаганга, мин теләгән результат булмаганга, без уенны яңадан башлый алмыйбыз. Шуңа күрә съезд үзенең әйберләрен протоколын дөрес кенә алып барды, һәрберсенә тавыш бирелде. Бер кайда да, бер кайчанда тавыш яңадан бирелде. Яңадан әйтәм, Рәмис, син хөрмәт итүне кеше. Син җиңгән булсаң, кворум булган булыр. Тырнак астына, бу ялган Әлфия Галимуллина кайда? Әлфия, ничә бюллетень безнең калды? Өләшмәгән? 20 сине булды иде бу аяк. Андай ялая бу кирәк миңа. 20 бюллетень калды ул Әлфия представляла Рәмисне, шуңа күрә Рәмискә шамы дип кенә Яра, хөрмәтле делегатлар, Ustavda qaralğan qavuş biruguna,
мен инде айттым, менә мандат комиссиялары турында, сайлау комиссиялары турында һәм ниһаят сайлау мәгълүматлары буенча безнең РКЛ Зәйтулла иң күп тавышлы иде. 122 һәм Рәмис Әймәт 74. Менә кем РКЛ Зәйтулланы рәис итеп сайлау турындагы сайлау комиссиясе беркетмәсен раслыйбыз диләр. Шул кешеләр мандатларын күтәрәләр. Санау комиссиясе санагыз. Сүрегез, каршылар. Ничә? Берне күрәбез. Бер каршы. Бер каршы, битарафлар юк. Берәү кулына күтәргән. Димәк, РКЛ Зәйдулла алдагы срокка, ягъни 4 елга безнең Татарстан язучылар берлегенең рәисе булып сайланды. Biz аны котлыйбыз һәм съезд мөнбәренә чакырабыз. РКЛ Зәйдулла. Рафис. Кемгә? 4 елдан соң булачак. Yok, biz bu onayı исәпләмәй. 4 елдан соң булачак. Но 25 елда була, июнь айында була. Biz РКЛ Зәйдулланы ихлас күңелдән котлыйбыз. Ул бик тә җаваплы вазифага алынды. Менә Марат Котович әйтеп китте. РКЛ инде ул тиешле премияләрен дә алган, исемнәрен дә алган. Аңа хәзер бер нәрсә дә кирәк түгел. Ул бары тик сезнең турында, әдәбият турында, милләтебез турында, телебез турында гына кайгыртачак дип уйлыйм. Шулай бит? Хәзер безнең алда җәмәгать идарә сайлау тора. Идарә. Гадәттә яңа рәис идарә составын тәкъдим итә. Бу идарә генә түгел, бу команда дигән сүз. Чөнки алдагы 4 елда язучылар берлеге рәисен зур эшләр көтә. Менә матбугатта да язылды бу турыда. Матбугатта да язылды, бүгенге съездда да әйтелде. Безнең алда бик зур эшләр көтә. Менә РКЛның нигә председатель минем нем бар, дәвам бар. Аңлатма кирәк түгел. Чоткырак оператив рәвештә алып барырга ташламай. Аңлатма кирәк түгел монда, барыбыз аңлый. Ярар. Яңа идарәне сан ягыннан ничәкчедән сайлыйбыз? Бу турыда мөгаен рәис үзе әйтергә тиеш. Ничәкчедән? Мин 27 кешедән дип менә элеккечә алырга тәкъдим итәм. Кем яңа идарә составын 27 кешедән сайлыйбыз диләр, шул кешеләр мандатларын күтәрәләр. Рәхмәт. Шүрегез. Каршылар? Юк. Персональный. Монда biz элекке эздән чыкмыйбыз инде. Үткән съездларда ничек булды? Шулай итеп мин чөнки сез аңлабыз, мин рәис булгач, мин шушы кешеләр белән идарә буларак эшләргә тиеш булам. Сез минем тәкъдимнәрне хөрмәт итәсез дип өметләнәм. Рәдил Гаташ, Гәрәй Рәхим, Равил Фәйзуллин, Зиннур Мансуров, Разил Вәлиев, Марсел Галиев, Үзем дип торабыз. Газинур Мурат, Вахид Имамов, Ристем Галиуллин, Рүзәл Мөхәммәтшин, Хәбир Ибрахим, Дания Захидуллина, Әхәт Мушинский, Камил Кәримов, Вакиф Нуриев, Факир Сафин, Рәхмәт Шахиев, Факир Сафин Чаллы, Рәхмәт Шахиев Әлмәт, Рәдиф Сәгъди, Лилия Бибадуллина Сирович Чаллыдан,
Yaş şairlerimizin Yesiya İhsanova, Gevher Hasanova, Nabira Gımatdinova, Olga Ivanova, Rifat Jamal, Aliya Karimova, Luiza Şarova, Yansuva. Mine şuşular. Bunda bir gene güzelçilik var, siz iktibas etensizdir. Bu idarede hatun kızlarga büyük bir burun verildi. Yok ise alırsa beni sandıgaç falan degen deyip hatun kızlar meselesinde sözleri gelir. Mine siz bilesiz miyim ne sebeplerini hatun kızlar. Kimde kimin şuşu isimlik bilen şiklerimiz diler, sol kişiler mandatlarını ko'tarilar. Rahmet düşürünüz, qarşılar sanov komissiyasi. Bir qarşı. Demek, demek, yoma reis taqdim etgan kishilarni biz hozir idoraga söyleymiz. Kim o'rnida? Mana zinhor için, mana yoma reisimi, ama ishlarga kerak. Dunyo xatolanib boradi. Bizning olda kunuzak masalalar ishayib boradi. Ama ishlarga bit. Ama vakalet berek cemaat, ulanın komandası. Ul özünün fikirdaşlarını bunda toplagan. Bunda bütün tübeklerden de kirgen vakiller, Şollu'dan da, Elmet'ten de kirgen ama. Hatun kızlar da ortağı bilen. Yok, Ustaf'ta yazılmagan. Ustaf'ta anda aşık aytilmegen, nişik saylarga ekenini. Mana şoňa göre jamaat Nişepsin yüzün reis bulganda andı talep kıymasın. Geçse ütken siyizda. Heydegez Ustaf'ını bilmişeyimi yalgış diye zaman şetkende fiyiklar bilen şıgırlamayıveli Rafise. Ustaf'ta aytilgen birlik idaresi, birlik reisi yeşirin tavuş bilen alternatif rövüşte ötkerilen idare turundan da aytilmegen. Biz ütken siyizlarda aşık tavuş bilen ötkerdik. Hem konumen bizim Ustaf'ta pek zor kimselikler var. 90'lı yıllar başında kabul edilen Ustaf, binanın çıkışında ettim. Şuna göre Ustaf'ın özgertinin işçi komisyasımızı diziliriz. İşçi Türk'ü mü? Ulubek Rossiya Konstitutsiyasi tugul bizden çekilek özgertiyor. Bundan Topta güzel Necibe Hanım. 30 yıl vakit ötken bir biz viruslarla da bilmeydik. Anasımızın yazışlar birlikinde bir az o vakitte 150 miken egzaydı. Hazır mene şu gram küpçilikni jiyip aldığı bir problemi var. Cemaat ütken siyizlarda da aşıktan aşık idare saylandı. Biz öz işimizni katavlandırmayız zinhar için. Hayır. Hayır. Başta aşık tavuş buldu. Kim de kim yana idare sastafın aşık tavuş bilen söylemiz diler. Şu kişiler mandatları koyarlar. Sana komisyası, sana kız ha. Jürgen, başlar. Sana kız. Demek, yana idare sastafın aşık tavuş bilen söyleyimiz. Hazır, mana şu prosedura köşemiz. Mana isimlik takdim etildi. Bunda endi biramtiklab o'qib turga kerakmi endi vaqt so'zi. Kimda kim yana reis tarafından takdim etilgan 27 kishidan turgan mana shu idare sostavin söyleyemiz diler aşıktan aşık tavuş bilen. Şol kişiler mandatlarını ko'tarsinlar edi. Rast diyimiz değil. Hayır, rast. Hayır, karşılar. Demek, hayır, niçe? Karşılar. İlk
Demek köpçilik тавış bilen yaڭa idare sastafı rastlandı.